аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Барча булган мактау зурлауларыбыз, олуглауларыбыз, шөкерләребез әләмнәрнең бөек Раббысы булган Аллаһ субханаһу ва таалагә булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифләребез булса иде, иншаллаһ. Инде хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгалә һәр барчагызга да үз сәламен, рәхмәтен, бәрәкәтләрен насыйп әйләсә иншаллаһ. Инде әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхмәте белән, әле быел дип әйтергә була инде. Мондый форматта булган вәгазебез беренче шулай бит. Аллаһ субхану ва тааля инде шушы җыелуларыбызны хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын. Барчабызның да нияте Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен булса иде иншаллаһ. Инде бүген сезнең алда, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхмәте белән, әйе, кунагыбыз Казан шәһәре янында Сакури бистәсенең имам хатибы Мөдәррис хәзрәт Гыймранов. Инде яшь кенә булса да, алты бала атасы. Алла рәхмәте белән. Шуңа күрә тормыш тәҗрибәсе зур, яшь булса да, әлхәмдүлилләһ, бик зур эшләр алып баралар. Балалар тәрбияләү буенча, мәхәллә эше буенча. Шуңа күрә инде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхмәте булсын. Безне шулай санлап, инде килгәнегез өчен, хәзрәт. Инде озын сүзне кыска итеп әйтергә әйтәбез инде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә шушы вәгазьләребезне хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын. Киләчәктә дә дәвамлы булсын. Шушылай итеп бергә-бергә җыелып, инде Аллаһ Раббыбызның кунагы булып, әҗерле, саваплы, күңелләребездә тәүфик, һидаять, иманнарыбыз артып кайта торган хәерле мәҗлесләрдән булуларын Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә, иншаллаһ. Инде сүзне анда Хәзер сезгә тапшырабыз, иншаллаһ. Мине, мин әйтмәгән үзегез әйтеп бетерерсез. Иншаллаһ. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات عملنا ما يهديه الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأصلي وأسلم على هاتم المرسلين وسيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين أما بعد Иң беренче, әлбәттә, дөньяларны, галәмнәрне без күргән һәм күрмәгән, без белгән һәм белмәгән барлык җанлы һәм җансыз мәхлукларны үзенең иксез-чиксез рәхмәте белән, кодрәте белән яратучы, гыйбадәт кылырга лаеклы булган, тиңдәше булмаган Аллаһ Раббыбызга хәмед сәна мактауларыбыз булса иде. Соңында, әлбәттә, инде Расулебез саллаллаһу алейхи вәссәлләмгә аның инде гаилә әһелләренә, әгъзаларына һәм инде әлбәттә сәхабәләренә Алла Раббыбызның олуг рәхмәте һәм сәламе булсын. Мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бик зур рәхмәт Аллаһ Раббыбызның шулай динен, аның йортын Безнең хезмәтебезне олуглап, беренчедән чакырганыгызга, икенчедән инде менә шулай зурлап, олы башларыгызны кеше итеп килгәнегезгә Аллаһ Раббыбыз үзегезне зурласын, хөрмәтләсен. Шушында утырган һәрберегезгә дә килгән һәм килә алмаган йортларыгызга бәхет сәгадәтләр, киң ризыклар, кәмил иманнар насыйп әйләсен Аллаһ Раббыбыз. Эшләгән эшләрегез уң булсын, тәннәрегез сихәтле, сау-сәламәт булсын, куйган ният максатларыгыз Тормышка ашып, шуны тормышка ашырырлык егәрлекләрегез һәм мөмкинлекләрегез дә иншалла булса иде. Э, ну, менә инде хәзрәтегез әйтеп китте. Алла рәхмәте булсын. Таныштык, сөйләштек, әлхәмдүлилләһ, аралашып утырдык. Мәчетегез белән таныштым, субханалла, машалла. Э, бик күркәм матур эшләр эшлисез, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Мөдәррис хәзрәт Гыймранов, мин инде, әлхәмдүлилләһ, шулай миңа э, ни барысы гына әле 36 э, яшь, әлхәмдүлилләһ, әйттеләр инде алты бала атасы дип. Олы улым инде 10 класста, иң кече улыма да дүрт малай, ике кыз минем. Әлхәмдүлилләһ. Иң кечкенә улыма да инде 4 яшь. Әлхәмдүлилләһ, теге подгузниклар чорын үттек инде. Андыйлар калмады. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә тәүфикларын бирсен барыбызның да һәм балаларыбызның шулай ук инде. Ул һәр кеше шулай инде. Менә ул бит бөтен кешегә шулай насыйп булмый. Кемгәдер инде берәү, кемгәдер икәү, кемгәдер дүртәү, кемгәдер биш бар. Менә аннан да күбрәк кемгәдер алты, җиде. Аллаһ Субхану ва Тәгалә мөмкинлеккә һәм инде кешенең теләгенә карап бирә торгандыр. Монда инде шаккатыргыч бер әйбер дә юк. Мин инде аптырагач теге Алла, ничек шулай дип, ничек аны кеше итеп бетерәсез, тегеләй болай дигәч, инде мин аңа кеше булып туган инде, әлхәмдүлилләһ, кеше итәсе юк. Теге бераз юнәлтеп җибәрергә генә кирәк, бездән бик әзе тора. Һәр бала үз ризыгы белән туа ул. Мин моны инде теге күкрәк киереп әйтә алам. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә теге бик сорап йөри башлагач, инде мин әйтәм, безнең авылда утны иртә сүндерәләр, шуңа күрә мин әйтәм, анда дип тә шулай җавап бирә башладым инде. Теге аннан соң ул теге ашларга килгәч танышасың да бит инде, гел бер төрле кешеләр барлыкка килә, чакыра торган инде. Ничек әле, хәзрәт, сездә әле очрашканда дүртәү иде, бишәү иде, ничә булдыгыз әле дип шулай сорыйлар да, мин әйтәм, белмим, паспортны карамыйча әйтә дә алмыйм әле, мин әйтәм, аның теге печатьләрен санарга кирәк дигән булып җибәрәм инде, аптырагач, шулай дип җавап бирә башладым инде ахырдан инде, әйтәм. Шулай, әлхәмдүлилләһ, менә бала темасына кереп киткәч инде, гаилә темасы бик актуаль. Шулай бит инде һәр вакытта да ул минем инде яраткан темаларым берсе, чөнки никахлар Әлхәмдүлилләһ, теге Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйткән бит, мин дә шаярам, ләкин дөресен әйтеп шаярам дип. Теге берәү берәү килгәч, я Расулулла, булыш әле менә бу диягә утырырга дигәч, Расулыбыз саллаллаһу алейһи мин сине дия баласына утыртам дигән. Нинче мин дөя баласы булам дигәч, ашыкма инде, бу зур дөядә кайсын дөянең баласы бит инде дигән. Бу да шуңа аны имел в виду, дөя баласына утыртам дип. Ул да шаярган, дөя баласына утыртам сине хәзер ди мин. Шуның ук шикелле теге һәр сүзнең үз урыны бар, һәр урынның үз кешесе бар дигән Расулуллаһ саллаллаһу Теге гаиләләр, исем кушулар дигәч, теге бер хәзрәт кеше урамнан бара икән дә, танышы очраган икән, авылдашы ничек хәзрәт хәлләр ди икән. Әйбәт, әйбәт, Аллага шөкер ди икән инде хәзрәт. Ничек соң Никахлар бармы дип әйтә ди, бар бар, Аллага шөкер ди икән, хәзрәт. Туучылар да бармы соң? Бар бар, Аллага шөкер ди икән. Үлүчеләр дә бармы дигәч, Аллага шөкер бар дип әйтә дигән сына да теге теге ул инде шуңа күрә гаилә темасы никахлар булып торсын, әлбәттә, балалар туып торсыннар. Бу инде эш булганнан түгел, бу җәмәгать Аллаһ Раббыбызның шундый бер зур нигъмәте ул гаилә. Ул гаилә Аллаһ Раббыбызның шундый бер олуг әманәте. Чөнки Адәм алейхиссәлам бит инде ират буларак беренче ират яратылды, кстати. Борыныгызда чиертеп куйыйм әле сразу. Э, беренче ират яратылды. Тиктомалдан түгел ул. Беренче ират яратылды да, атабыз Адәм алейхиссәлам яратылды. Әмма дә ләкин беләбез бит инде, күңеле тынычлык тапмады. Җәннәттә булса да, Шуннан соң инде Хава анабыз радияллаһу анһа яратылды да, Адәм алейхиссәлам сорады, ни өчен дип. Менә шунда тынычлык табарсың ди. Э, Аллаһ Раббыбыз әйтте, шунда тынычлык табарсың диде. Хавада. Шуңа күрә Коръәни Кәримдә Ар-Рум сүрәсендә 21 аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә, гаилә турында әйткән вакытта, хатыннар турында, ирләр турында әйткән вакытта, мин сине бер атадан яраттым ди. Адәм алейхиссәлам. Һәм арагызга мәвәддәте вә рахмә, мәхәббәт һәм рәхим шәфкать салдым ди. Мин Аллаһ Тәгалә сала аны. Мәхәббәт һәм рәхим шәфкать бу турыда соңра әйтеп кайтабыз. Менә шушы ике әйберсез булмый гаилә. Мәхәббәт, отношениелар, мөнәсәбәт, рәхим шәфкать белән хөрмәт. Мәхәббәт. Менә шушы әйберләр. Һәм менә атабыз Адәм белән Хава анабыз яратылдылар. Атабыз яратылды, Хава анабыз яратылды да, никахлы булдылар да, бергә яшәделәр дә. Э, әз генә бер Аллаһ Тәгаләнең сүзеннән чыктылар бит инде беләсез. Нишләделәр алар җәннәттә? Әй, җимеш ашадылар. Хатын-кызлар белә инде, шулар ашатты бит инде җимеш. Шундый Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе бар икән. Имам Муслим җыентыгында килә сахих. Хава анабызның ялгышы булмаса, җәннәттән чыгарылмас идек дип әйтә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи Но икесе соучастник. Ул әйдә диде, бусы ярар диде. Шуңа күрә икесе дә гаепле. Берәү әйткән бит, ир белән хатын торып китә алмаса, икесе дә гаепле, хатын да теща да дип әйтте, ди, шуның шикелле. Менә гаилә, гаилә шулай бара инде, җәмәгать. Мин теге бераз кызык мызык әйткәч, бу шулай сөйли икән дип, мин бик катысын да әйтеп куям әле, ашыкмагыз, мин сезне әзерлим бераз теге шулай көлдереп, елмайттырып, теге ахырдан катысын әйткәч, йомшаграк шикелле тоелсын өчен шулай дип махсус әйтәм инде. Шундый алым кулланам. Менә мин җәмәгать кайбер галимнәрнең сезгә фикерләре белән бүлешәсем килә. Бу минем сүзләрем түгел, аксакалларның, галимнәрнең, Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең э, хәдисләреннән чыгып җыелган гаиләгә алты киңәш дип аталыр бу. Гаиләгә алты киңәш дип. Чөнки беләсезме, менә сез монда әлхәмдүлилләһ карап торам, сез инде шундый буын, э, яшьләр эшчелек шулай бит, әмма ләкин алар да бар. Сезнең буын, сезнең бу буыннарга, сезнең буынга бу әйбер әз эләкте. Бүгенге көндә Россиядә, әгәр дә без ачып карасак, кызганычка каршы статистиканы. Ләкин балаларыбыз, оныкларыбыз бар безнең. Россиядә аерылу 73%. Ягъни 73%, 70 дип алсак та, 10-ның 7-се була инде ул, шулай бит. 100-нең 70-е була, 1700-е була. Ягъни 10 гаиләнең 7-се таркала. Өчесе генә кала дигән сүз. Бу бик күп. Ә нәрсә җитми? Э, статистиканы ачып караган идем мин Аруш. 60 елда 4-5% булган. Сез беләсезме, 60 елларда 4-5% булган ди, статистика әйтә. Ә менә хәзер 70% ничә тапкыр арткан? Ничә тапкыр арткан. Менә шуңа күрә җәмәгать әйтәсем килә, монда бүген барысы да булыр, мөнәсәбәт тә, муамәләт тә булыр, гыйбадәт тә булыр. Гаилә турында бераз сөйләшеп алырбыз сезнең белән, э, иншалла. Э, гаилә институты ул динебездә бик зур урын алып тора. Аллаһ Раббыбыз, Аллаһ Субхана ва Тааля һәрбер пәйгамбәр, менә һәр вакытта Раббыбыз бер һәм дин бер булды. Инна дина индаллахи ислам ди Әл-Имран сүрәсендә Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, Аллаһ каршында бер генә хакыйкый дин бар ди. Инна дина индаллахи ислам ул да булса ислам дине ди. Аның хәзерге көндә һәм баштарак та исемнәре төрле булса, дин һәр вакытта бер булды. Ла илаһа иллаллаһ. Муса Расулуллаһ, ла илаһа иллаллаһ. Сөләйман Расулуллаһ, ла илаһа иллаллаһ. Зәкәрия Расулуллаһ, ла илаһа иллаллаһ ул һәр вакытта бер булды. Иман дигән әйбер. Да тәүхид дигән әйбер, гыйбадәт дигән Аллаһка гыйбадәт һәм ла илаһа иллаллаһ Гайсә Расулуллаһ, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Шуңа күрә алданмагыз һәм инде дөрес әйберләргә, дөрес чыганакларга таянырга кирәк. Дин һәр вакытта бер булды, ул ислам дине. Ләкин аның фикъхи мәсьәләләре генә өч вакыт намаз булган әйтгән Мусада әйтик инде, безгә биш вакыт булды, 50 вакыт йөкләтелде, бишне укыйбыз. 50-гә кебек әҗер алабыз иншалла. Шуңа күрә шушы дөнья 1670 тапкыр әйләнеп тора, 150 миллион километр э, кояштан. Аллаһ Тәгалә скоростьларын куйган, кояшны яндырып куйган. Э, анда берничә миллиард ел элек да шушы бер Аллаһ, бер Раббыбыз кешеләрнең даирәсенә, җәмгыятькә, технологияләргә, вакытына карата Аллаһ Субхана ва Тәгалә биргән шәригатьнең хөкемнәрен. Фикхи мәсьәләләр, әйе, аерым зәкят мәсьәләсе, сәүдә мәсьәләсе, мөгамәләт мәсьәләләре кайвакытта, мисал өчен, ике бер туган э, апалы сеңеллене кияүгә алырга, хатынлыкка алырга мөмкинлек булган кайчандыр. Әйтик, Якуплар вакытында, алейһиссәлам вакытында, аннан соң ул гамәлдән чыгарылган, аннан соң ул бетерелгән. Менә шулай барган, ләкин нигез дин һәрвакытта бер, Раббыбыз бер, тумады, тудырылмады, күрә, ишетә, белә, дөньяны яратты, вакытлыча менә моннан яратылды диде. Э, берничә миллиард ел элек һәм көннәрдән бер көнне кире без аны исходный точкага кайтарабыз, Аллаһ Тәгалә җыячак, кыямәт көне булачак һәм икенче этап башлана, җәннәт белән җәһәннәм. Менә шушы Аллаһ Субхана ва Тәгалә билгеләде җәмәгать кеше тормышында. Менә Адәм белән Хавага шул кайтсак, җиргә төшерделәр дә шулай бит инде. Тәүбә кылдылар, дога белән башланды бу дөнья. Без догасыз яшәмибез, торабыз дога, ятабыз дога, утырар ашар алдыннан дога, ашап бетергәч дога, мәчеткә кергәндә дога, чыкканда дога, бәдрәфкә кергәндә дога, чыкканда дога, һич югы гуфраника дип куябыз. Безнең тормышыбыз дога белән, гыйбадәт белән бара һәм дин кеше беркайчан да дөньяда, шушы җир өстендә динсез халык булмады. Һәрвакытта да кеше дин белән яшәде һәм яшәячәк. Чөнки бу ихтыяҗ хәтта менә ерак барырга кирәк түгел, үзебезнең Россиядә, Санкт-Петербург шәһәрендә бар бер институт, институт нейрофизиологии, баш мие эшчәнлеген тикшерә торган институт. Шунда моннан бер 10 еллар, 15 еллар элек шундый ачыш ясадылар. Менә кешенең баш мие беләбез, менә инсульт була, Алла сакласын, әй бит. Сул ягын бәргән дибез, уң ягын бәргән дибез, кемдер сөйләшә алмыйча кала, кемдер э, кулы эшләмичә, кемнеңдер э, аягы эшләмичә кала шулай бит инде. Ни өчен шулай ул? Баш миендә участоклар э, билгеле бер җирләре бар. Менә ни өчен кеше хәмер эчкәч, бар подкорка дигән җир бар. Подкорка. Ул интеллект өчен җавап бирә торган җире баш миенең. Менә спирт, этил спирты. Менә баш миенең туп-туры шушы подкоркага, баш миенең интеллект өчен җавап Ул бит нитми, сукыраймый. Күрә, ишетә, сөйләшә, но бераз китә ул, шулай бит. Море по колено диләр. Хәмер, Аллаһ субхана юкка гына әйтмәгән аны, кешелек дәрәҗәсенә чыга. Я Резетдин Фәхретдин әйтә, ике очракта акыл китә ди. Берсе ач ярсыгач, кеше тамырлар беткән, битләр кызарган, шулай бит, менә шулай басканнар, кычкырышалар, ишетмәгән шикелле. Яздырып барып тыңлатып кара әле, ул үзрәген кызарачак әйткән сүзләреннән. Контроль югала. Икенчесе хәмер эчкәч. Менә шушында туп-туры подкоркага китә. Менә өлешләре бар аның баш миенең. Менә галимнәр исбатладылар, сез беләсезме, гыйбадәт өчен, гыйбадәт өчен җавап бирә торган өлеше бар. Аллаһ субхана ва тааля әйткәндә, "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" мин җеннәрне һәм кешеләрне гыйбадәт өчен яраттым дигән вакытта рухи яктан да Һәм физик яктан да ике мәгънәдә дә бу шулай. Кеше моңа мохтаҗ. Ашыйбыз, эчәбез, аралашабыз, ихтыяҗ бу. Менә гыйбадәтнең ихтыяҗы бар. Җан ул үзенең табигате белән һәрвакытта Аллаһка омтыла, чисталыкка. Кеше гөнаһка керә-керә-керә дә, эче поша башлый да, аңламый, җан бит тегендә омтыла, Аллаһка омтыла. Бу моны тегеләйтеп тә басып карый, эчеп тә карый, тартып та карый, сүгенеп тә карый, зина да кырып карый. 15 ел бергә торган хатынына хыянәт итеп тә карый, или киресенчә иренә. Таба алмый. Ә бер генә әйбер кирәк иде. Әлә би зикрилләһи татмаиннул кулуб. Аллаһ Тәгалә әйтә, ник зикр итү белән күңелләр тынычлык тапмасмыни ди? Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә. Менә шушы бөтен кануннарны җәмәгать Аллаһ Тәгалә гыйбадәт өчен яратты, шушы бөтен әйберләрне билгеләде, субханалла, менә шушы институтта баш миенең, аны әйттеләр, молитвенное состояние мозга. Молитвенное состояние мозга. Хәтта әле бу дини булмаган кешеләр болар. Моны ачышны ясаганнар, Сеченов э, исемендәге ни. Шуңа күрә хәтта галимнәр дә кешенең баш миендә гыйбадәт өчен шушы шушындый төр әйберләр өчен җавап бирә торган участогы бар икән исбатладылар. Беләсезме? Шуңа күрә кеше, адәм баласы ул мохтаҗ. Менә Адәм белән Хава җиргә төштеләр, ир белән хатын булып. Шулай бит. Аерым төшерде Аллаһ Тәгалә, нәрсә менә нәрсә нәрсә сәбәпче булды алар бит инде күктә, хәтта ихтилаф булса да, күктәге җәннәтме, җирдәге җәннәтме дип ни өчен? Чөнки тыелу булган җәннәттә тыела алмый, агач булган дип әйтәләр инде кайбер галимнәр, шуңа күрә җирдәге җәннәт булган дип, ләкин күпчелек әйтә күктәге җәннәт. Җиргә төштеләр ни өчен? Гаиләдә гөнаһ кылынды, гаиләдә ир белән хатын бергә гөнаһ кылдылар. Нәрсә булып бетте? Аллаһтан, Аллаһның рәхмәтеннән ерагайдылар. Бәрәкәт китте тормыштан, гаиләдән бәрәкәт китә. Бәрәкәт китә, валлаһи газыйм. Ир белән хатын ерагая, аралар суына, бала сизә, бу шуннан китә, китә, китә. Менә төшләр аерды Аллаһ Тәгалә. 300 ел берсен берсе эзләделәр, таптылар Мөздәлифәдә. Менә хаҗга баргач инде билгеле урыннарда без догалар кылабыз. Әлхәмдүлилләһ. Менә шулай башланып китте җир өстендә э, тормыш. Ләкин Аллаһ Субхану тәгалә әйтте, миңа бер юл калдырам, кайтасыгыз килсә, күрәсегез килсә, элемтәдә буласыгыз килсә минем белән, пожалуйста. Бер юл ул атала дин дип. Ул атала ди. Менә ир белән хатын аралашалар. Күрше белән күрше аралаша, бала белән ата-ана аралаша. Менә аралашмый башлагыз әле, яшәп буламы аралашмыйча? Яшәп булмый. Ә Аллаһ субхана ва тааля намаз сыйлә дигән гарәп телендә саля сыйлә элемтә дип атала. Тәрҗемәсе намазның элемтә. Менә адәм баласын тормыш бик каты суырып ала үзенә. Гаилә, хатын, зарплата, кварплата, әҗәтләр, бурычлар, эш, гаилә, абзар, мал, тегесе бусы. Әгәр дә Алла намазны куймаган булса, без әллә кайчан онытып бетерәек инде. Аллаһ субхана тәгалә мәҗбүри бәйләп үзенең каршына китереп куя. Аңа кирәкме ул? Юк, намаз укыганнан артамы Аллаһтан беренчесе? Артмый әлбәттә. Артмый да кимеми дә. Укымасак та, менә 8 миллиард халык берсе укымасын. Кимеми Аллаһ беренче, бер нәрсәсе кимеми. Бер нәрсәсе кимеми. Ас-Самад, кул хуаллаһу әхәд, Аллаһу самад. Ул бер самодостаточный, бер нәрсәгә мохтаҗ. Аятул Курсины укыйбыз бит. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шуңа күрә җәмәгать, менә Аллаһ субхана шулай итеп куйган шәригать хөкемнәре бар. Аның э, асыл өркеннәре бар. Менә гаилә дәген моннан э, бу кагыйдәдән чыкмый. Демократия әйбәт әлбәттә. Ну, кай вакытта монархия, кай вакытта анархия. Нинди система? Ислам гаиләсе нинди булырга тиеш соң? Адәм белән Хавага Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Мухаммад саллаллаһу алейһи белән хатын ничек булган? Хәдичә белән 25 ел бергә яшәгән. Хәдичә белән нинди булган? Хәдичә нинди әйбер күрсәткән? Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм күрсәткән. Менә шул турыда сөйләшербез. Иншалла. Ислам гаиләсе моделе бармы? Менә бер көнне бер көнне дип әйтү маңа инде бер, бер ике берәр ай булгандыр инде ТНВ ТНВ каналына чакырганнар мине. Яңа гасыр каналына как раз гаилә буенча. Теге э, хәзер бит инде шундый современный телләр белән сөйләшәләр, мин үзем дә аңлап бетермим кайберсе. Теге э, гаиләдә абьюз. Абьюз, абьюзить балалар арасында да бар инде ул. Э, җыелалар да теге этәрәләр бер баланы. Гаиләдә абьюз теге ир ягыннан, хатын ягыннан кыерсыту. Ни өчен шулай? Ислам гаиләләрендә ничек? Тегесе бусы. Менә шул турыда сөйләшеп тапшыру булган таяну ноктасы бар бит әле безнең. Бу таяну ноктасында. Э, менә җәмәгать гаилә шундый әйбер, Аллаһ субхана ва тәгалә беренчедән бу гаилә өчен бездән сораячак кыямәт көнендә. Коръәни Кәримдә Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, кеше ди качачак ди кыямәт көнендә шушы авыр көндә качачак. Иң ахырда килә хатын белән бала. Уртада әти белән әни, абый апа. Абый апасыннан качачак, әти әнисеннән качачак, хатын һәм баласыннан качачак ди. Ә икенче бер әйткәндә, кыямәттән котылыр өчен хатынымны ал, баламны ал, абый апамны ал, әти әнине ал дип әйтмәячәк ди. Шуңа күрә гаилә, әти әни, хатын, ир, бала, менә шушы әйберләр. Беренчесе җәмәгать гаиләдә ныклык булсын өчен нәрсә кирәк? Беренчесе иман кирәк. Беренчесе иман кирәк. Менә мин яшьләргә әйтәм инде. Яшьләргә теге никах укыган вакытта Мин әйтәм, иманыгыз булсын ныклы. Күп мәсьәләләр чишелер дим. Ни өчен иман дисезме, мин әйтәм, хәзрәт нәрсә дип әйтсен инде ул тагын дип уйлыйсыздыр дип әйтәм. Юк, проблема юк, әйтергә була. Акчагыз күп булсын, акчагыз күп булса бар да әйбәт булыр дип. Но шул ук статистиканы ачып карасаң, нәрсә өчен дигәне дә бар бит әле аның. 73 проценты бар, ә нәрсә аркасында таркалалар дигәне дә бар. Арасында байлар да бар. Байлар да бар. Менә Аллаһ субхана ва тааля шундый итеп куйган, без шундый итеп яраткан безнең җәмәгать, бездә холык бар. Бездә инстинкт бар. Бездә тәрбия. Менә без һәрберебезнең алган тәрбиябез бар. Планнарыбыз бар. Чирләребез дә бар безнең рухи һәм физик. Ни өчен иман? Чөнки иманлы ир нәрсә ди дин э, ирләргә карата нәрсә ди? Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям беренчедән Коръәнне карыйк, Ниса сүрәсендә менә безгә әйткән ирләргә ва гаширухунна бил мәгруф. Алар белән лаеклы итеп торыгыз ди. лаеклы итеп торыгыз. Әгәр дә без менә шул ук тапшыруда без әйттек инде, психологлар килгәннәр, гаилә фәлән, гаилә тегән. Мин әйтәм, менә без каян алабыз? Менә гаилә шундый булырга тиеш дигән кая каян алабыз без? Менә бар шундый күнегелгән әйбер, 60 елда үзенең бер э, өстенлекләре, үзенең бер кимчелекләре булды. 70 елда үзенеке, 90 еллар инде алар билгеле нинди еллар. Аракы еллары булды, валюта булган еллар булды, шулай бит инде. Нинди авыр вакытта да түзгән хатыннар булды. Менә каян әйтәбез соң, менә гаилә шундый булырга тиеш дип. Семейный кодексны ачабызмы? Мәктәптә өйрәтәбезме? Кайсы психолог каян чыгып әйтә? Менә бу нормально, менә бу юк дип кем әйтте аны? Менә бу нормально каян килеп чыга? Менә мин әйтә алам. Менә дин, Расулебезнең сөннәте менә болай дип әйткән. Менә ир болай, хатын болай, шулай булса, әйбәт, хәерле булыр дип. Ни өчен икән дә сәбәпләре бар. Менә иң беренче Ниса сүрәсе, хатыннар сүрәсе карагыз. Ирләр сүрәсе юк бит. Хатыннар сүрәсе бар. Ганкабут хатын-кыз җенесендә, Нәхл хатын-кыз җенесендә, үрмәкүч, бал корты. Тиктомалдан түгел бит ул. Ниса сүрәсендә мал бүлү куелган. Алтыдан бер, икедән бер, дүрттән бер хатыннар сүрәсендә әйтелгән ул мәсьәлә. Кайвакытта әйтәләр, ислам динендә хатыннарның хокукы юк дип. Әле анда тикшерә башласаң, кемнеке юктыр? Ирләрнеке микән, хатыннарныкы микән әле анда? Менә беренчедән ирләргә әйтә, вагаширихунна бил мәгруф, алар белән лаеклы итеп торыгыз ди. Лаеклы итеп торыгыз ди. Ничек була соң лаеклы? Менә көннәрдән бер көнне кызыгызны сорап киләләр, шулай бит кияү килгән, абзый, кызыңны бир әле дип. Нәрсә дип әйтәсең кияүгә? Менә мин һәрвакыт әйтәм инде, кызың белән ничек торуларын теләсәң, син дә хатының белән шулай тор дип. Ул да кемнеңдер кызы бит, шулай бит. Тәрбияләнгән. Гаделме гадел? Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кайткач Гайша анабыздан сорыйлар икән, ничек иде дип Мухаммад? Пәйгамбәребез ничек булган? Ул кайткан, Гайшә анабыз әйтә, ул әйтә инде, аның холкын беләсегез килсә, Мөэминнәр сүрәсенең беренче ун аятын укыгыз ди. Аның нинди икәнен беләсегез килсә, ди Мөхәммәд пәйгамбәрнең. Ул кайта иде ди, Гайшә анабыз әйтә. Кайта иде, ирләр ашланмасын ди. Ул кайта иде ди. Аяк киемен сала иде, карый иде, төзәтәсе булса аяк киемен төзәтеп куя ди, башмагын ди. Ә, кайта иде, ишек алдын себерә иде ди башта. Себереп куя ишек алдын ди, себерәсе булса ди. Башмагын сала иде, карый иде, ремонт булса ремонтлап куядыр иде. Чапанын саладыр иде, элеп куя иде, тегесе булса тегәдер иде. Минем яңа килә иде, әйтә иде, Гайшә, ярдәм кирәкме? Помощь кирәкме сиңа берәр? Расулыбыз саллаллаху алейһи булган җәмәгать шундый. Хәдичә пәйгамбәребез карагыз, ир ир хатыннар менә сез дә аңларга тиеш. Теге Расулыбыз саллаллаху алейһи 25 ел бердән бер хатыны белән тора, Хәдичә радияллаһу анха белән. Менә эшнең иң авыр вакыты кайчан була? Башта була. Шулай бит инде. Менә пәйгамбәребез иң беренче иман китергән кем була? Хатыннардан. Хәдичә була хатыны. Хәдичә була. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләмнең акчасы да юк. Малы да юк. Нубар аның тугрылыклы исеме. Бөтен кеше ышана аңа. Беркайчан ялганламаган Мөхәммәд Әмин. Расулебез саллаллаху алейхи вә сәләмгә пәйгамбәрлекнең иң авыр, бер кеше ышанмый. Җүләр диләр. Иң авыр вакытында үзенең киңәше белән, үзенең акчасы белән Кем ярдәм итте? Үзенең җилкәсен кем куйды? Хәдичә куйды. Хәдичә анабыз булды. Аның дингә керткән хәтта Гайшә анабыз радияллаһу анһа Хәдичә Хәдичә турында әйткәндә көнләшә торган булса Гайшә бит әле яшь була бит әле. Көнләшә торган була. Эй, сөйләдең инде шул әби турында дип. Ул ди, бөтен кеше миннән борылганда борылмады. Бер кеше бер көн тиен бирмәгәндә мине малы белән ди, э, ныгытты ул, ярдәм итте ул миңа ди. Хәдичә анабыз, ул акыллы, бик хикмәтле хатын була. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм күргәч Җабраил галәйһиссәламне күргәч, кем янына йөгереп барасың? Дусты янына йөгереп барамы? Абыйсы янына йөгереп барамы? Кем янына? Хәдичә янына йөгереп кайта. Нәрсә, зәммилуни, зәммилуни, укрой меня ди. Ул аннан нәрсә көткән? Ярдәм. Аңгыра син, тиктән син, булмый ул синнән дигәнме, Хәдичә? Юк. Тынычлан дигән. Син бит дигән туганнар белән араны өзмисең. Мескен факирләрне ашатасың, аларны кумыйсың. Сиңа килсә дә ген изгелек белән генә килер ди. Ул яхшы сүз таба булган иренә. Мин сиңа күпме акча тоттым, син малай актыгы дигән, что ли? Юк. Бай хатын булган Хәдичә радияллаһу анһаның кулын сорамаган әйбер калмаган. Ул шундый статный хатын булган. Статный хатын булган. Якын тирәдә кулын сорамаган бер бай калмаган аның. Берсенә дә бармаган. Бер әйбер булмаган Мухаммәдкә. Ни өчен бара ул аңа? Анда була ике сыйфат, көчле һәм ышанычлы. Көчле нинди? Рухи яктан. Ышанычлы, әмин, Мухаммәд, әмин, ышанычлы. Әйткән сүзендә тора торган авторитеты була Мухаммәд саллаллаху алейһи вәсәлләм. Ләкин пәйгамбәр Хәдичә тәкәбберләнмәгән беркайчан. Пәйгамбәребезнең сүзен аска куйганмы ул? Мин сиңа күпме мал тоттым, мин сиңа күпме ярдәм иттем, мин фәлән син тегән дип, синең бер әйберең юк иде дип. Юк. Беркайчан берсе әйтмәгән. Беркайчан тәкәбберлек күрсәтмәгән, беркайчан буйсызманлык күрсәтмәгән. Ләкин Расулебез дә шундый булган җәмәгать. Шуңа күрә иман ул әйтә, достойно торыгыз да, эй хатыннарга нәрсә ди Ниса сүрәсе? Иманлы хатыннар алар ди ирлеге югында сафлыгын, паклыгын саклаучы, ире тапкан малны саклык белән тотучы. Менә шушындый ирләр ди. Сез беләсезме, что дин ягыннан караганда әти-әни хакыннан да кайбер очракта ир хакы зур. Ир хакы зур. Менә мин сезгә бер случай сөйлим, бик якын белгән бер бик якын бер кешенең. Мин аны кайсыдыр әйбердә сөйләдем инде, искерек тә булмады микән, тегендә булмады микән, бәлки монда булмагандыр. Яңа йөректә то есть. Бер дус, бик якын бер кешем әйтә, әти ди больницада яткан вакытта РКБда инде. Аның канында ни була, теге лейкемия була инде, ак кан. Авырта торган була. Шалтыраттылар, ди, әтиегезнең хәле начар, күрсәгез, бер-ике сәгать вакытыгыз бар, дип инде. Шуннан соң, ди, апайны алып, әнине алып, ди, очтым, ди, Казанга, ди. Казан кырына бер районнан инде. Бардык, ди, әти инде авыр сулый, безне керттеләр палатага, ди. Менә-менә өзелә дип торабыз әтине, ди. Мин кердем башта әти янына, ди, саубуллаштым инде, ди. Риза бәхиллеген алдым инде, ди, әтинең, ди. Шуннан соң әни кереп утырды кырыена, ди. Һы. Менә үз күзләремдә күрмәсәм, ди. Сырый исем белән әйтә ди инде анда, фәләнем, картым, риза бәхилме миннән, үпкәләрең юкмы дип ди. Менә ди, Күпме кеше бар ди, әти ди, бөтен кешене җыйды тагын ди, күпме кеше бар. Шул булган кеше белән чакка башын ди, менә шулай итеп ди, әнидән барып, читкә карап, соңгы сулышын дип, әнигә бәхиллеген бирмичә китеп барды ди. Әйбәт. Ни өчен? Чөнки мин гаиләне беләм, ул апаның теле бик әшәке. Әшәке телле. Менә диннең бит җәмәгать без намазлы булырга мөмкинбез, хаҗлы булырга мөмкинбез. Син мең рәкәгать укы төннәрен. Йөз тапкыр хаҗга барып кайт. Иманлы хатыннар менә Аллаһ ризалыгы ир ризалыгында менә җәннәтнең биш вакыт намазын укыган, ну, динне тоткан, иренең ризалыгын алган хатынга әйтерләр ди. Менә шушы 8 кат, 8 каты 100 әйбердән тора бит әле аның тагын дәрәҗәдән тора. Теләсә кайсысыннан кер шуның ди. Әйтәләр, сез, сезгә әйтәчәкләр. Теләсә кайсыннан кер шуның. Теләсә кайсыннан. Менә шуңа күрә ул җәмәгать дин шундый әйбер. Менә әгәр дә агач итеп күз алдына китерсәгез, менә тамырлары аның шулай бит инде ла илаһа иллаллаһ, кәүсәсе аның э, ислам диненең биш баганасы, Аллаһка инану, намаз, ураза, закат, хаҗ. Аның бу ботаклары, ул ботаклары аның иман кәлимәсе, күз алдына китерегез, алты, аны алты э, иманның алты шарты, җимешләре нәрсә ислам диненең? Әдәп әхлак. Әдәп әхлак. Менә шушы дин Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, инна э, иннал муъмина ла юдрику би хуснил хулук дәрәҗәтел саимил каим. Әдәп әхлакка ирешкән мөселман төннәрен намаз укып, көндезләрен ураза тоткан кеше кебек булыр ди. Тәхәҗҗүд намазлары укып, нәфил уразалар тоткан кеше булыр ди. Әдәпле, әхлаклы. Менә синең намазың, динең гаиләдә күренәме? Иргә карата, Хатыныңа карата намаз әйбәт, мәчет әйбәт ул, сакал да яулык та әйбәт. Болар кирәк. Әмма ислам диненең җимеше менә син намаз, кушабыз ураза, кушабыз э, хаҗ, кушабыз ла илаһ иллаллаһ, кушабыз зәкят тигез була. Әдәпле, әхлаклы мөмин мөселман. Менә нәрсә килеп чыгарга тиеш. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына киләләр дә әйтәләр, "Я Расулуллаһ, арабызда бер хатын бар. Намаз укый, биш вакыт намаз укый, тәхәҗүд намазлары укый, Рамазан уразасын тота, нәфел уразаларын тота, но бер кимчелекле ягы бар, теле әшәке күршесен рәнҗетә. Нәрсә дип әйтерсең? Моның ди файда юк моның гамәленнән ди. Файда юк ди. Ә бер хатын бар, биш вакыт намаз укый, артыгын укымый, Рамазан уразасын тота, артыгын тотмый, сауган кәҗәсенең сөтен яртысын күршесенә бирә. Нәрсә дип әйтерсең? Җәннәт әхеле иншалла ди. Гыйбадәт, мугамәләт бар, җәмәгать. Әйбәт бар статус, дөньяда алган статус бар, эш бар, акча бар, дәрәҗә бар. Шулай бит. Акыллы хатын менә Хәдичә кебек ниши канат куя иренә. Мин беләм, менә Рамил абый сөйләгәннән теге, мин беләм шундый бер гаиләне ди, бер районнан инде ул ерак түгел моннан. Бер районнан кавышалар, мин инде хәтер төгәл хәтерләп бетермим, миңа бик ошаган иде. Кавышалар бер хатын белән бер ир, Ир шофер булып эшли, скорыйда. Хатын, кыз районда бер управление начальник булып эшли. Шофер белән начальник. Ләкин нишләтә? Бу хатын бу иргә әйтә, давай укырга кер. Укырга кертә, канатлар куя. Бу юридический образование ала, районга кайта, МВДга эшкә керә, званиелар ала, начальник управления була. Шофердан бу хатын моны, да, бу ирдә аңласа, бу хатын шофердан моны начальник МВД ясады. Хәдичә дә шулай иттерде. Радияллаһу анха. Менә бу акыллы хатын була. Менә бу хатынга иншалла бир җәннәт 8 җәннәтнең 8 каты була иншалла теләсә кайсына кер дигән. Иман ул менә шушында чагылырга тиеш. Иман дигән әйбер. Һәм иманлы хатын Расулыбыз саллаллаһу алейһи сорагач, теге Иң яхшы мөселман кайсы мөселман дигәч, ирләргә әйткән ул, иң яхшыгыз үзенең хатынына, үзенең гаиләсенә. Үзенең гаиләсенә иң яхшы мөнәсәбәттә булганыгыз ди. Расулыбыз саллаллаһу алейһи безгә әйткән. Һәм икенче бер хәдисендә Имам Ат-Тирмизи китерә, өч төрле кешенең гамәле кабул булмас ди. Баш очыннан дип әйтелә. Баш очыннан күтәрелми ди. Выше не поднимется их голов. Кемнәр ул? Гаделсез җитәкче, Моңа ирләр дә керә, прямой смысл җитәкчеләр дә керә. Дөнья малы өчен сугышкан бер туганнар. Теле белән ирен рәнҗеткән хатын. Баш очыннан китми, менә шушында эленеп тора намаз белән ураза. Ирләрнеке дә булырга может, хатыннарныкы да булырга может. Белегез шуны. Адәм белән һавадан китте бу. Аллаһ Тәгалә шундый табигать шул яраткан, менә җәмәгать. Шуңа күрә иман, ни өчен иман? Без беренче бирәбез киңәш, гаиләдә иман булсын, балаларыбызда, үзебездә. Әгәр дә менә бит әйтә Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә, сүзегез чыктымы бәхәс, кайтыгыз Коръәнгә ди. Артыннан нәрсә ди? Тагын бер тапкыр кайтыгыз әле ди. Менә монда хатын утырса, менә монда мин утырсам, Ир утырса, ә менә бу почмакта минем теләкләр, минем шәхвәт, мин, мин, минем, мин, минлекләрен куйсак икебезнекендәген. Уртага Коръәнне куйганда менә шушыңа кайткач кына Аллаһ Тәгалә чишелеш бирә. Шушыңа кайтырлык булсак. Чөнки бер знаменатель кирәк бит инде консилиум. Бер знаменатель, бер кайтыр, бер көч кирәк. Ради чего? Нәрсә хакына ярдәм итәргә? Нәрсә хакына булышырга? Иман шундый төшенчә. Менә безне трансформация ясый торган әйбер ул. Иман дигән әйбер. Һәм Гайшә радияллаһу анһа пәйгамбәр сорый торган булган. Ничек яратасың син мине дигәч, бер җеп алган да, җепне бәйләгән дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм төенне, менә шушы төен кебек без синең белән дигән пәйгамбәребез. Еллар узгач, Гайшә радияллаһу сорый торган булган. Әй Аллаһның илчесе, ничек әле анда безнең төен? Нык әле, нык дия торган булган пәйгамбәр. Нык әле, нык Гайшәкәй. Гайшәкәй дия торган булган аңа. Гайшәкәй. Тагын бер мисал пәйгамбәребез белән. Ату безнең гыйлем дә бар, мәчет тә бар, мәдрәсә дә бар. Мәдрәсәдә укыганда мөгамәләт буенча экзамен да бирәбез. Ирләр дә, хатыннар да. Хәдисләрне дә укыйбыз. Ой, әйбәт булган икән, менә шулай әйбәт торганнар икән дип. Ә без кая безнең алган гыйлем, кая тормышта күренәме соң? Күренергә тиеш бит. Менә шундый бер хәл була. Бу достоверный сахих. Көннәрдән бер көнне Расулыбыз саллаллаһу алейһи Гайшә сөйли, моны хәдис шуннан килә, радияллаһу анһа. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи кайтты да дип пәйгамбәребез ди, кайтты да ди. Әкрен генә ишекне ачты да, әкрен генә аяк киемен салды ди. Әкрен генә минем яңа килеп ятты ди. Әз генә ятты дагын, әкрен генә торды да, әкрен генә аяк киемен алды да, ап киде дә, әкрен генә чыгып китте. Гайшә бит көнче була. Хәзер мин ди ут йотып ятам инде ди, кая китте бу? И шунда бер кырын гамәл эшли Гайшә радияллаһу Нишли? Пәйгамбәребез артыннан чыгып китә шымчылап. Карарга, тикшерергә. Кайда? Пәйгамбәребез кая бара? Зиратка бара туп-туры да. Анда намаз укый да, дога кыла да, кире борыла. Шуннан кире борылгач, кире борылды. Гайшә күрә бит инде хәзер, бәләкәй генә. Шуннан хәзер пәйгамбәргә күренмәскә тырышып, шылтыр, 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 шылтыр гына пәйгамбәрдән алда кайтып ята бу тиз генә. Кайтып ята да бит инде хәзер дыхание басы, бит инде кереп кайта бит инде. Тиз теге суламыйча ята, ә бит инде кайткач тиз сулыйсың. Шуннан пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килә дә инде күрә юрган теге простыня төшә, менә төшә. Нәрсә булды, Гайшәкәй ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Булмады, я Расулаллаһ, булмады ди. Пәйгамбәр әйтә, я дөресен әйтәсең, я Аллаһ Тәгаләдән сорыйм хәзер ди. Айша торып сорый, әй, димәк, яшереп булмый инде ди, Аллаһтан һәм аның илчесеннән ди. Син ди кайттың әкренгә генә ди. Кердең әкренгә генә, яттың әкренгә генә, әз генә яттым да әкренгә тордым да әкренгә чыгып киттем ди. Нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сиңа дигән төнне башка җирдә үткәрер дип уйладыңмы ди? Әйе шул ди, көнләштеңме шул? Әйе шул ди. Мин күрәм ди, пәйгамбәребезнең ди йөзенә ди кызыллык чыкты. Ошатмады моны ир. Ирең ошатмады. Менә нишли яшь Гайшә? Прекрасный пример бар менә хатыннарга монда. Иренә ошамаганны күргәч, хә бит инде монда разборка бар, монда разборка бара хәзер. Э, чыктыңмы? Күзәттеңме? Арттан бардыңмы? Әйе. Шулай дип уйладыңмы? Син миңа ышанмадыңмыни? Шулай шундый разговор бара монда хәзер. Мөхәммәд пәйгамбәр белән хатын арасында. Нишли Гайшә? Иренә ошамаганны күреп ала да, ә ә син нишләдең зиратта? 90 градуска бора да куя теманы. Ә син зиратта нишләдең? Ә зиратка баргач нишләргә кирәк? Нинди дога кылырга кирәк? Менә шундый шундый дога кирәк. Тукта әле, Гайшә, ник син әнисәй нәрсәгә? Э, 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 зиратка кергәч тә нишләргә кирәк? Ә син нәрсәгә бардың? Мин дога кылдым. Нинди дога кылдың? Ә сиңа кем әйтте барырга? Бу һаман зират турында, мәетләр турында сөйли пәйгамбәребез әйтә, син нәрсәгә минем арттан чыктың? Бу һаман зират турында. Гайшә анабыз яшь теманы икегә бора, икенчегә бора да җибәрә, икенчегә бора да җибәрә. Но күрәсең икән, кызгану, нәрсәгә ут сибәргә инде тагын, май сибәргә, бензин сибәргә инде, шулай кызган шырпыга инде. Берегез ырлаганда икенчегез мырламасын димә әле халык. Җәйле хәзрәт әйтә бит, менә бер кулны селкибез, чыгамы тавыш ди. Юк, тавыш чыксын ничә кирәк? Икенче кулны куярга кирәк. Ә без рәхәтләндереп куябыз инде шулай бит. Шундыйга барып җитә теге яшьләр арасында менә бер э, галим сөйли. Миңа килгән бер ир-ат ди, хатыныма талак әйттем, нишләтеп безгә бергә булырга инде хәзер ди, аерып җибәрдем ди. Ә нәрсә булды соң сезнең белән ди. Менә кайттым да хатынга нәрсәдер ошамаган, китте безнең разборка ди. Мин ди ач ди, эштән кайттым, тукта, утырып ашыйм инде. Э, ай ял итим, аннан сөйләшербез. Юк, менә хәзер сөйләшәбез. Тамагым ач, ашап алыйм инде. Юк, башта сөйләшик, аннан соң ашарсың. Яра, мин урамга чыгып керәм алайса. Тынычланып. Нәрсә, минем белән сөйләшергә кыюлыгың җитмимени? Ирлегең җитмимени? Бу һаман саен теге баскан өстенә баса инде бу. Әгәр дә чын ир булсаң, талак бир миңа, ди. Тегесе әйтә инде. Талак, ди, тегесе әйтә. Ник нәрсә син миңа шул җиңел талак бирдең, ди, тегесе әйтә. Ник үзең сорадың бит, ди. Син нәрсә кирәксең, ди. Менә шуңа барып җиткән очраклар да бар. Гаилә бит ул шаяру түгел. Ир хакын үтәдеңме дип Аллаһ Тәгалә сораячак. Хатын хакын үтәдеңме дип Аллаһ Тәгалә сораячак. Без бер-беребезгә вәгъдә биреп алдык, вәгъдә биреп бардык. Һәм мөмин мөселманнар буларак Нәҗм сүрәсе нәрсә ди? Аллаһка биргән һәм бер-берегез белән төзегән килешүләрегез хакында соралачаксыз ди. Мөминнәр сүрә Када әфләхәл мөминун ди Аллаһ Тәгалә. Мөминнәр иң беренче аяте. Уңышка ирештеләр кайбер мөселманнар ди, карагыз. Димәк, кайберләре нишләмәскә мөмкин? Уңышка иреш. Салатихим хашигун, кемнәр намазларын хушук белән укыдылар, санап чыга, санап чыга. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, кемнәр ди әманәтләрен, вәгъдәләрен үтәделәр, әманәтләрен э, әманәтләрен үтәделәр, вәгъдәләренә тордылар дигән шарты да бар. Бүген мөселманнар арасында да ялган бар. Бу бит инде Расул сорадылар, ялганчы саран булырмы, булыр, куркак булырмы, булыр, ялганчы булырмы, юк. Кем ялганчы, шул безләрдән булмас, ди Расул саллаллаху алейһи Мөмингә хас сыйфат түгел бу ялганлау. Шулай бит. Шуңа күрә иман кайчан безгә, гаиләбезгә ярдәм итә. Кайчан без җәмәгать гыйлемебезне ныгытып, Аллаһ субхана ва тааляның менә бу китабы белән чынлап гамәл кылабыз. Ошаган теге әйтә, хәзрәт әйтә, бер кеше килгән ди. Хәзрәт, мин теге э, Коръәндә мөселманнарга намаз укымаска дигән җир таптым дип әйтә ди. Кит инде, кайсы кырыйда ул? Менә әйткән, э, я юхаләзина аману ла тақрабус салә. Әй, иман китергән бәндәләр, намазга якын килмәгез. Ну бит менә аят бара җөмлә бу. Мин бүген ишай калган. Шунда шунда бардым, шуны эшләдем. Аят бетмәгән, ярты аят бу. Соң бит бу аятны яртысы гына да бит әйтелгән. Әй, иман китергәннәр, намазга якын бармагыз, әгәр дә хәмер куллансагыз. Ә бит аны бит анысы бит икенче яртысы бар. Ә мин анысына җитмәдем әле дип әйтә ди. Ә менә мин шунысын гына. Хитрый да. Менә кайбер мөселманнар да шулай. Менә бусы миңа туры килә, бусын алам мин. Бусы миңа туры килми, моңа мин пока җитмәдем әле. Яртылаш мөселман булып булмыйдыр бит инде ул. Син мин мөселман икән, мөселман бит инде, шулай бит инде. Ла илаһа иллаллаһ дип әйттек. Шуңа күрә җәмәгать, менә гаиләдә иман булсын, иң беренче ул гөнаһтан саклый. Иманлы ир генә белә, ә хатын күрми, әни күрми, дус күрми, абый күрми, кем күрә, Аллаһ күрә. Хәсән әл-Бас, гыйлем нәрсә ул? Менә мин шаккатам, имам Әхмәд әйткән сүзе бар, Габдулла ибн Мәсгудның әйткән сүзе бар. Гыйлем. Ярты Коръәнне белү гыйлемме? Гыйлем түгел, әгәр дә аның белән кулланмасаң. Син Әл-Бухарины ятлап чык. Һәм флаг белән менә мин беләм диген. Аның белән яшәмәсәң гыйлемме ул? Юк, тау өстенә менеп барган утын төягән ишәк диде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи әйтте. Ике хәдис бел син. Но син аның белән яшә. Син аны үтә. Менә бу була гыйлем. Менә бу була күрсәткеч. Менә бу була дәрәҗә. Аллаһ каршында, кеше каршында. Шуңа күрә иң беренче безнең күңелебездә ныклы иман булырга тиеш Аллаһ Раббыбызга. Бу гөнаһ дигән төшенчә. Һәм бит җәмәгать, менә Расулебез Коръәни Кәримдә Әл-Имран сүрәсендә Аллаһ Субхану ва әйтә: "Васариу иля мәгъфиратин мин раббикум ва җанна ардуха ас-самавати вал ард вал ард угидат лил муттакин аллазина юнфикуна фис сарраи вад дарра вал казимина аль-гайз вал гафина ганин нас". Ашыгыгыз Раббыгызның мәгъфирәтенә, гафу итүенә һәм җәннәткә, ул җәннәтнең күкләргә һәм җирләргә тиң. Ул җәннәт мөттакиннәргә әзерләнде, ул мөттакиннәр Фиссәрра иваддара авыр вакытта да, рәхәт вакытта да сәдакаларын бирерләр, гыйбадәтләрен кылырлар. Вал казимин аль-гайз ачулары чыкканда ачуны тотып кала белерләр алар мөселманнар, мөттакиннәр. Вал гафина анин-нас кешеләрне гафу итә белерләр. Менә бу җәннәткә керә торган кешеләрнең сыйфаты. Безнең сыйфатыбыз ярсыган вакытта Шулай бит инде. Тел теге бер әби белән бер бабайдан сораганнар бит, 50 ел бергә гомер иткәннәр дә. Ничек шулай 50 ел бергә гомер итә алдыгыз дигәч, бер нәрсәсе дә юк дип әйтә ди инде, бабай әйтә икән инде. Әби белән безнең тавыш чыга башласа, бәхәс чыга башласа, мин шундук урамга чыгам да китәм ди икән бабай. Бәхәс кенә чыга башлый, сүз генә урамда чыгам да китәм ди икән. Сүз чыга башлый, урамга чыгам да китәм. Ничек, ничек гомерләр үтте соң дигәч, урамда үтте инде дип әйтә ди. Менә теге бит инде лайфхак бит инде тоже. Эндәшми калу бит инде ачуны чыкканда ачуны тотып калу авырмы? Конечно, авыр. Ул бит әйткән, көчлегез дигән иң көчлегез. Ачуы чыкканда ачуын тотучы дигән пәйгамбәребез. Иң көчлегез дигән, иң. Менә бар уртача бар, слабый бар, көчле бар, иң көчле бар. Ә иң көчле нинди? Ярсыган вакытта ярсуын. Менә монда икенче бер хәдистә иң теге глоток дип әйтелә инде анда, әйме? Самый наилюбимый глоток перед Аллахом это глоток ярости, который раб проглотил ради довольства Аллаха, ди. Менә суны йотып була, чәйне йотып була, ашны йотып була, ипине йотып була, ачуны йотып була. Менә ачуны йоту, бу йоткылык иң ди Аллаһ каршында иң хәерлесе бу ди. Иң яратканы Аллаһның менә шуны ярата ди. Ачуны йотканын Аллаһ ризалыгы өчен. Но моны утырып сөйләшергә кирәк, калмасын. Күз яшьләре белән чыгачак ул көннәрдән бер көнне. Вакытында утырып матур итеп мөселманнарча сөйләшә белергә кирәк. Без третьих лишних слов и әйбер. Матур итеп. Менә иман безне тәрбия трансформировать итәргә тиеш. Гаиләдә дә күренергә тиеш ул. Икенчесе нәрсә телибез, җәмәгать? Хөрмәт булырга тиеш. Хөрмәт нәрсә? Гаделлек дигән сүз. Гаделлек нәрсә дигән сүз? Вазифаларны үтәү дигән сүз. Ирләр әйтәбез ирләргә. Расулыбыз саллаллаһу алейһи хәдисләреннән чыгып, шулай Коръәннән чыгып, әр-риҗалю кавамуна галә ирләр җитәкче булырлар диде гаиләдә. Җитәкче нәрсә дигән сүз ул? Җитәкче ул җаваплылык дигән сүз. Әр-риҗалю кавамуна бу ниса бу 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 Коръән сүзе. Әр-риҗалю кавамуна аля ниса мин ди җитәкчелекне бирдем һәм берләрегезгә кайберләрегездән өстенлек бирдем ди. Бу җаваплылык. Коръәни Кәримдә Аллаһ субхана ва тааля Бәкара сүрәсендә әйтә: "Әй Мухаммад, үзеңнең гае Мухаммад ди. Хәдичә дими, Гайшә дими, шулай бит. Әй Мухаммад ди, иргә әйтелгән ул. Үзегезнең гаилә әгъзаларыгызны җәһәннәм утыннан сакла ди үзеңнең ди. Хикмәт белән чакыр. Фи сәбилиллә, Аллаһ юлына. Чакыр. Безгә әйткән әтигә, бабайга һәм карагыз тәрбия сүзендә без ничектер күнегелгән менә шулай әни дип. Да, билгеле яшькә кадәр шулай ул. Ир бала булса бигрәк тә. Ләкин Расулебезнең тәрбия хәдисләрен карагыз. Тәрбия хәдисләрен. Әтинең дигән баласына бирә алган иң зур бүләге матур яхшы тәрбия дигән. Тәрбиянең күп сүзләре әтигә әйтелгән тәрбия хәдисләре. Аталарга әйтелгән бит. Балалар. Балаларына карата. Гаделлек дигән сүз балага балага синең әйберең булырга тиеш. Һәм хәтта менә баланы хәтта Расулебез саллаллаһу алейһи вакытында була теге шуннан чыга бер хәдис Расулебезнең шундый в общем бер әти үзенең бер баласына ике баласының берсенә күбрәк бүләк бирә. Мал бүлеп бирә. Беренчесенә, берсенә әзрәк бирә. Бу хатын барып пәйгамбәргә зарлана. Менә ирем шундый шундый әйбер эшләде дип. Пәйгамбәргә барып зарлана. Пәйгамбәр чакыра саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу ирне. Нәрсә эшләдең ди? Шулай шулай ди. Нуаим була. Ибн Бәшир ялгышмасам. Менә шулай шулай ди. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, дөрес эшләмәдең ди. Балаларыгызга гадел булыгыз дигән хәдис шуннан чыга. Гадел булыгыз ди. Уешык күчтәнәч да, мин дә әйтәм, алтысы алты төрле бер әти әнидән алар. Берсе йомшак, берсе шай, берсе күп сөйләшә, миңа ошаган. Теге һәр кеше үзенең наболевший турында сөйли бит инде. Ашлардан теге ни биреп кайтаралар бит инде. Күчтәнәчләр. Теге пироглар биреп кайтаралар бит инде гадәттә. Хәзер бит инде сездә шулаймы? Теге сразу алып китергә дип әзерлиләр инде. Юкмы? Альхамдулилла, сезгә килеп җитмәгән икән, ә сез молодцы. Теге безнең арда бит инде теге алдан хуҗалар уже теге с собой дигән тәлинкәне ясап куялар уже, алып китергә дигән. Ел тагын шунда өстәлдән җыялар әле аны тагын. Шуннан соң хәзер бит инде мин инде алмаска тырышам инде до последнего, мин әйтәм, мин фигура саклыйм, мин әйтәм, монда глютен күп, әйбер күп, канга э, холестерин күп, мин әйтәм, ашамыйм камыр әйберләре дим. Чыннан да шулай инде ашалмыйбыз да. Шуннан э, хәзер бер кайттым да инде, минем Кәрим улым бар, икенче инде ул по счету абыйсыннан соң. Кәрим улым. Миңа ошаган инде ул күп сөйләшә теге. Әни шаяртырга ярата, кызык әйберләр әйтергә ярата инде. Миңа алар бит хәзер инде үстеләр инде, ул инде күптәннән. Теге бала-чага кызык бит инде ул, теге инде конфетлары була инде аның инде үзенә эләктерәләр бит инде теге. Шуннан Кәрим инде важный деловой вид белән чыга да, ул теге икенче булса да, гәүдәсе белән абый шикелле нык теге. Ә ташладыра, ни көрәшкә йөриләр, ни. Пакетны алып кереп китте дә инде, берзаман бер аштан кайттым да, берзаман кухнядан тавыш килә. Әти наконец-то нормальный ашка баргансың дип әйтә инде. Ой, ә эчендәге шунда бит, балалар бит алар шулай. Без сезнең белән битлек киябез. Кечкенә балага кеше ошамый икән, сөйләшеп тә тормый ул. Анда әле битлек юк, ул Санап та тормый син, ошамыйсың икән, все, бетте китте, ул исәпләшеп тормый. Ул да инде әти наконец нормальный ашка баргансың ди. Мин әйтәм, улым нәрсә алай дип әйтәсең? Ит тыкканнар ди. Теге алар инде әлхәмдүлилләһ теге ач та түгел инде балалар. Җәмәгать ул балалар әлхәмдүлилләһ менә алты бала, алтысына бер кайчан да дүртсе укый бүгенге көндә, ике, икесе садикта. Аллаһ субхана ва тааля менә э, бала белән ризыгын бирә, име? Э, бер кайчан да әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ Мин инде Аллаһтан сорыйм, әйтәм, балаларым бирдем, әйтәм, тәбирдән дә, тәүфикларын да бир, ризыкларын да бир дип инде. Мин сорыйм инде, эшемне дә, хезмәтемне дә, малымны да шушы юлдан кыл дип инде, ислам юлыннан шушы юлдан кыл дип сорыйм инде мин һәрвакытта. Һәм ул шулай, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көнгә кадәр шулай булды. Укуларыннан, тәртипләреннән беркайчан бер әйбер күргән булмады. Без алар белән дәрес әзерләтеп тә теге мин кайвакытта аптырыйм, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә нитә күрмәсен. Шуңа кадәр утырабыз, моңа кадәр утырабыз дип, әлхәмдүлилләһ, теге Без алар олимпиада катнаша белмичә калабыз. Кайвакытта грамота кайталар алар. Э, нидә белмәдек тә катнашканын да шунда катнашып йөри икән. Алар мөстәкыйльрәк була. Теге берсен берсе укыталар алар, хәнит үстеләр инде. Берсе математика укыта кечкенәләрне, укытучы булып эшли, класс уйныйлар инде, берсе моны укыта инде, шулай итеп уйныйлар иде, хә инде үстеләр. Ар дус кирәк түгел аларга, берсенә берсе дус алар, берсенә берсе иптәш алар, камералар читтән кирәк түгел. Шуңа күрә әлхәмдулилләһ, менә гадел булырга кирәк балаларга. Э, ул бала инде ул җәмәгать башлана зачатиегә кадәр Россиядә тоже 60 якынча ялгышасым килми процент көтелгән теләнгән бала түгел ди статистика әйтә теләмәгән балалар көтелмәгән балалар кая инде анда бисмилла турында сүз бара дога кылдыгызмы зачатие алдыннан дип сорасаң бу бездә бар Расулебезнең хәдисе бар ир белән хатын якынлык алдыннан зачатие алдыннан дога кылсалар шайтан орынмас дигән Аның догасы бар үзенең. Шулай бит. Хәерле бала теләү догасы бар. Менә иң беренче Расулебез саллаллаху киләләр бит, яңа туган баланы күтәреп, менә балабыз туды, нәрсәдән башлыйк дип соңа калгансыз инде ди. Яңа туган баланы тәрбия соңа калгансыз инде ди. Расул саллаллаху әйтә. Менә хәтта шундый очраклар бар җәмәгать, бу э, исбатланган очраклар, балага узгач хатын әти теләми, Бала тугач, бу булган хәлне сөйлим мин, бер, э, бер галим сөйли, бер табиб сөйли, бер психолог сөйли. Киләләр, әти белән бала арасында дошманлык инде, вот аңлый алмыйлар берсен берсе. Аңлый алмый берсен берсе. Ә нәрсә тикшерә, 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 шуңа килеп чыга, әти теләмәгән икән баланы, теләмәгән булган. Һәм үз сүзләре белән әйтә, чөй кирәк түгел бу бала дип, безгә пока дип. Ә, э, беләсезме нәрсә? Бала галимнәр, менә Шамил Әләүддинов үзенең китабында э, әйберендә яза. Шуны исбатлаганнар галимнәр, бүгенге көндә бит табибчылык алга китте, мөмкинлекләр бар, томография функциональный, тегесе бусы. Җан керә бит 120 көндә. 120 көндә җан керә, белегез, менә җан керә дә баланың бер ноктасына басыла, запись. Запись. Үлгәнчегә кадәр менә бу нәрсә чорный. Бу бер әйберне онытмый, белегез шуны. Бер әйберне мәңгелеккә искә калдырырга гомер буена бер тапкыр күрү җитә. Син хәтерләмисең, баш миендә бар, доказано. Менә бала җан кергәч, ул инде сөенә, шатлана бергә, сезнең белән бергә. Шушында бала, менә күз алдына китер, утырган бүлмәгә, ишек артында берәү йөри, үтерергә кирәк моны дип, син чыгып китә алмыйсың. Менә карындагы бала шулай. Җан керү белән ул инде туган бала әни карынында ишеткән әйберне аның баш мие хәтерләве исбатланган фән белән хәтерли. Нәрсә тыңлаган әни? Музыка тыңлаганмы, хәләл ашаганмы, харам ашаганмы, Коръән тыңлаганмы, вәгазь тыңлаганмы? Безгә бит тәрбияле бала кирәк. Менә ярый садик яхшы хәерле булса, әйме? Математика, пожалуйста, калькулятор гына кирәк аңа, санап чыгарырга була. Атнага 5 көн садикка йөри. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница. Әле авылларда суббота да эшли. Сездә эшлиме суббота? Суббота эшләми, бездә эшли суббота, якшәмбе безнең авылда эшли. Менә суббота эшли. Чистая математика. 8 сәгать дип алсаң бер көнгә, тапкырлап чыгарасың шуны. Атнага 5, 5-не 8-гә тапкырлыйсың, килеп чыга сәгать 450 тапкырлыйсың да и так далее. Бер елга, э, бер елда 12 ай бар, тапкырлыйсың. 1112 сәгать садикка йөри бала. Әгәр дә көнгә 2 көн һәм 10 сәгать әти белән әни белән дисәң, иң күбе әле ул, аның кызы бик әйбәт. 960 сәгать әти әни белән. То есть бала чит кешеләр белән күбрәк вакыт үткәрә әти-әнигә караганда. Бер көнне бер апаны утыртып бардым Казанга барганда. Садикта эшлим ди, Светлая долинада, э, теге кергәндә бәхетле каршында бар бит Мамадышский тракт. Шунда. Авыртан япь-яшь әти беләм инде өйдә ята ул әни ди. Өйдә яткан точно беләм ди, бу тәрбияче апай булып эшлим ди, старший медсестра булып эшлим ди садикта ди. Маңкасы агып тора баланы, китерәләр инде шул нәрсәгә. Өйдә тотмаска шул, нәрсә генә менә шул баланы өйдә тотмаска ди. Соң әти-әнисе белән булырга тиеш бит инде ул бала билгеле чорда. Садик юк иде бит. Бу бит равноправие, хатыннарга да ирләр кебек права биргәч кенә чыккан нәрсә бит. Әби белән бабай тәрбиясе алган э, нәсел бит сез. Начар, что ли? Юк, бүгенге көндә әби белән бабайның да вакыты юк. Теш куйдырылган, чәч буялган, джинсы кидерелгән чаба малай 70 яшьлек әби. Танымыйсың да. Әллә 70, әллә 18. Дөрес бит инде. Дөрес. Алай булмый бит инде. Бу бит бездән сорала. Бу әйбер бездән соралачак. Кыямәт көнендә. Үлгәч. Бу бит әмәнә. Ник бу алып кайтуны сорамады бит, ул запрос җибәрде, смс килде. Әни мине тудыр инде дип килмәгәндер бит телефонга сообщение килмәде бит инде. Безнең җаваплылык бит инде. Мин үзем дә мин иң яратмаган тема бала турында сөйләү, потому что әле урнашып, гыйлемнәр алып, беткәннән соң гына сөйләрмен дигән сүзем бар. Шуңа күрә бала турында әле үземнекеләр кечкенә. Ну, э, әйтмичә дә булмый инде. Шуңа күрә икенчесе гаиләдә булырга тиеш җәмәгать гаделлек. Гаделлек ул хакларны үтәү дигән сүз. Хакларны үтәү дигән сүз. Менә җитәкче ир кеше. Фабриканың хозяины булсаң, нишли? Проверка килә дә, хо, фәлән фәләневич. Статья 5, часть 2, налог кодекс, штраф кемгә эләгә? Җитәкчегә эләгә иң беренче. Белеп торыгыз шуны. Җитәкчегә эләгә. Иң беренче. Җитәкчелек беренче э, ир кеше җитәкче булырга тиеш, ике яхшы мөнәсәбәт, гашир ва гашир һәм бил мәгъруф. Икенче җитәкче, өченчесе ул тәэмин итүче. Әл-Галикамадан килгән хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи әйтә, Имам Бухари һәм Муслимның беренче хәдис булып килә дип җыентыкта. Имам Әл-Бухарида. Галикамадан китерелә бу хәдис. Әй ир егетләр, өйләнегез, гаиләгезнең матди хәлен күтәрәм дип уйласагыз, юк икән, ураза тотыгыз ди. Моны ислам ничек яшисез, ансы сезнең эш, ләкин ислам дине йөкләгән аны безгә, э, гаилә э, чорына карап, обстановка, регионга карап, ул үзгә булырга мөмкин, әмма мин ничек бар шулай әйтәм, сез ничек, ансы сезнең эш ничек яшисез. Ансы сезнең эшегез. Да? Һәм дүртенчесе, син дини тәрбияче. Менә үз үземнең практикада булган әйберне әйтәм. Казанда ашта утырабыз, Ямашев урамында. Бер абыйның мәрхүм булганда инде хатыны шул иренең бергә эшләгән хезмәттәшләрен җыйган, ирләрен җыйган инде, бергә эшләгән. Э, шунда ике ир сөйләшеп утыра. Менә булган хәл үзем белән, үзем, минем күз каршында булган хәл. Ике ир сөйләшеп утыра. Бергә эшлиләр. 15ләп кеше. Карале ди, безнең кызлар бер тирә бит әле, әйме ди. Әйе, бер тирә булырга тиешләр ди инде болар әйтә хәзер. Ничәнче класста синең кызың ди инде, берсе әйтә. 5 минут уйлады. Искә төшерә алмады. Ничәнче класста укыганы. Но бик занятой кеше микән инде, белмим инде. Менә хотя беләм инде алай түгел икәнен. Теге берәү әйтә ди бит, ну хатын әйбәт бала тәрбияләгән без, әйбәт малай дип әйтә ди. Нишләп? Соң менә укытучы керде, бөтен бала турында я яманлады, я мактады, безнең турында берсе әйтмәде дип әйтә ди. Кем соң ул? Людмила Ивановна. Җаныкаем, безнеке Надежда Петровна дип әйтә, син кай йортыннан дип әйтә. Мин сиңа булган хәлне сөйлим, серьезно. Икенче класста утырып кайткан бу мескен. Анча Ну бит шулай булмый бит инде. Менә ирләрнең дүртенче вазифасы ул дини тәрбияче, улым, дини гыйлем. Җомгада ишеткән вәгазь. Хатыннар ачуланмагыз, сезнең вәгазьне без күтәрә алмыйбыз. Нәрсәгә ирләргә вәҗиб, фарыз? Хатын-кызга фарыз түгел җомга намазы. Сезгә фарыз түгел, килсәгез була. Тыңласагыз була, без проблем. Но сезгә фарыз түгел, безгә бит ул әйтелгән, безгә килергә кушкан. Нәрсәгә? Потому что без тыңлап, кайтып, сезгә акыл өйрәтер өчен. Ә ни өчен иргә ул тәэмин итү куелган? Чтобы хатынга тудырырга шундый шарт, бала белән булсын, бала тәрбиясе белән шөгыльләнсен, бала тегендә монда йөрмәсен. Кирәкле тәэмин шулай шуңа шулай куелган бит ул. Шуңа шулай куелган. Кирәкле вакытта, ну үсер, 3 яшькә җиткәч, хотя бы әни белән булса бик әйбәт бала. Потому что 3 яшьтән соң 3 переломный вакыт, 3, 7 һәм 12 ди галимнәр әйтә. Шушы яшьләр самый. 7 яшьтән соң уже все, холык, даже әйтәр 3 яшьтә формалашып бетә холык баланың. 12 яшьтә бөтенләй шул кәүсә инде тал чыбыгын яшь вакытта бөгәләр, шулай бит инде. Аннан соң сына. Шуңа күрә дүртенче вазифа безнең, без дини тәрбияче. Мәдрәсә, уку. Мин хәтерлим әле теге мәдрәсәгә укырга керәм дигәч, кайбер туганнар миннән көлгән иде. Охо, мәдрәсә? Тем более ул вакытта бит әле, например, ул именно мәдрәсәгә мең еллык э, исемендәге ул вакытта Казан югары дини белем бирү мәдрәсәсе. Зданиесенә карап торсаң инде аның. Сездә бит шулай уйларга мөмкинсез инде, нәрсә бирә инде дип. Менә мин утырам бит сезнең каршыгызда, сез түгел. Бәгаз сөйләп. Бөтенесен әйтеп кенә бетереп булмый, җәмәгать. Мин сезгә әйтер идем. Шушы юлга кергәннән соң кемнәр белән генә һәм нәрсә белән генә очраштырмады Аллаһ субхана ва тааля. Кемнәр белән генә? Нинди юллар белән генә? Әлхәмдүлилләһ. Кем Аллаһтан курка ди Талак сүрәсендә. Аллаһ субхана ва тааля. Ул аңа ди теләсә кайсы ситуациядән чыгу юлын күрсәтер һәм көтмәгән, уйламаган җирдән мал бирер ди. Талак сүрәсенең икенче белән өченче аяты. Икенче аятның ашы, ахыры, өченче аятның башы. Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бу. Мәктәптә юк, институтта юк, садикта юк, ә син кая өйрәнмәкче буласың соң? Теге ни кебек бер хәзрәт сөйли. Бөтен практикадан менә бер сәгать булды инде. Хәзер тәмамлар менә әкренләп. Теге бер ашка килдем ди. 80 яшь ди абзыйга ди. Теге парк торып партия вакытларында әле шундый таза бабай субханалла ди инде. Шуннан сөйләшеп китә, сүз ара сүз, аш башланганчы инде утырабыз ди инде. Бер якын хәзрәтем сөйли инде, дустым сөйли. Сорыйм бабайдан инде абзыйдан. Менә шушы яшькә җиткәнче ничек соң җомгаларга йөрисеңме соң бераз намазлар ничек тегеләй булса дип әйтәм дим. Шуннан хәзрәт сиңа ничә яшь дип сорый ди бу 80 яшьлек абзыең. Ну, 50. Соң җаныкаем, син минем балам кебек бит әле. Син ничәнче елда тудың шул елда? Менә мин ничәнче елда туганны беләсеңме син? 30 еллар. 20 еллар. Ул вакытта дин бар идеме соң? Юк иде. Өйрәтүче бар идеме? Әни колхозчы, әти доярка. Өйрәтүче юк, аңлатучы юк. Мәктәптә юк, институтта юк та юк инде. Хәзер 80 баш эшләми, бил бөгелми, каян керсен миңа? Хәзер юк инде. Яшь вакытта булмады бит. Хәзер мин дә шәк инде, хәзрәт әйтә. Элекке вакыт булса инде сүз әйтмичә калыр инде. Мин дә тел кычытып утыра инде ди. Белдем моның ди кайбер ниләрен ди инде сөйләшкән вакытта. Абзый, ату бер генә сорау бирим әле. Әйдә, хәзрәт, аракы эчәсеңме соң дип сорыйм ди. Ну, хәзрәт, болай нитмим инде, ну, бик зур бәйрәмнәрдә генә әзрәк булгалый. Алай икән. Ярар. Арак эчәргә кем өйрәтте соң? Әни өйрәттеме или әти өйрәттеме? Юк. Ә мәктәптә дәрес кердеме? Юк. Ә институтта зачет бирдегезме әллә? Юк. Ә ничек өйрәндегез соң? Мәктәптә дә булмаган иде, гаиләдә дә булмаган бит. Ну, ияреп инде, дуслар, әйдә, уважаешь, не уважаешь. Алай икән, ярар. Авылда мәчет бармы соң? Бар, 20 ел тора. Яңа мәчет. Җомга үтәме соң? Үтә. 5, 6, 4, 5 бабай булса да үтәме соң урамнан? Үтә. Ә нигә иярмисең? Арыш маена иярәнәсең бит. Иярәсең. Ник монда иярмисең? Причем монда әни, причем монда әти? Причем монда заман? Шушы яшькә җиткәнсең, дин иреге ачылганга ничә ел? 20-30 ел, 40 ел. Нинди проблема? Мәчеттә йозакмы? Гыйлем юкмы? Без бит сылтарга мастерлар. Үзебездән кешегә акыл өйрәтергә була ул. Нәрсәгә уразаның бәясе шундый кыйммәт җәмәгать? Алла субхана ва тәгалә әйтә, бер көн ураза өчен җәһәннәмнән ураза тотучының 70 ел ел ераклыгына ера. 70 ел барырга кирәк. Синең белән җәһәннәм арасын. Ә 30 көн 3 7 2100 килеп чыга. 30 көн ураза өчен 2100 ел ерак әйтәм. Намаз өчен дә алай димәгән Аллаһ Тәгалә. Ураза минем өчен һәм мин аңа үзем бирәм ди. Хәтта билгесез бәясе уразаның ни өчен? Чөнки ураза Адәм баласының үз-үзе белән көрәшүе. Үз-үзе белән, менә син үзеңне үзгәртеп кара. Менә бусы бик авыр. Үзеңне үзгәртеп кара син. Менә җихадтан кайтып керәләр, сугыш кырыннан кайтып керәләр. Расул саллаллаху әйтә, кечкенәсеннән кайттык, зурысына керешәбез ди. Ничек зурысыннан? Әле генә үлеп калды, яраланып калды. Ничек инде зурысы? Бусы нәрсә соң моның? Әй, зурысы нәрсә? Һә, зурысы үз-үзең белән көрәшү, ди Расул саллаллаху алейһи Зур җихад. Үз-үзең белән көрәшү. Менә попробуй үзеңнең гадәтеңне бетереп кара, үзгәртеп кара. Үзебездән башлыйк, гаиләдә дә үзебездән башлыйк. Менә гаделлек кирәк, җәмәгать, икенчесе. Гаделлек кирәк. Һәм инде өченчесе, соңгысы, шуны әйтим дәген, бер-ике минут төгәлләрмен. Ардыгызмы инде? Теге өченчесе гаиләдә нәрсә кирәк? Ул җәмәгать хөрмәт кирәк, ә, хезмәт кирәк. Шуны алыйк инде. Иман, шулай бит, э, кирәк дидек без. Хөрмәт кирәк дидек, менә хезмәт кирәк. Хезмәт во всех смыслах. Ну, монда, конечно, теге э, алай димәскә кирәк инде. Мәхәббәт темасы шул тоже актуальдер, ә сездә актуальдер бит әле, яратасыздыр бит, яратып яшисездер. Теге Хезмәт Алла субхана ва тааля әйтә, Назигат сүрәсендә мин адәм баласын мәшәкатьтә яраттым ди. Күктәнчәме бер ул бит Бәни Исраилгә килгән ул. Алар да туганнар әле. Алар, конечно, инде ул еврейлар элек тә, хәзер дә инде алар көн күрсәтмиләр дөньялыкка. Что хәзер, что элек иң күп пәйгамбәрләрне үтергән шулар булган. Элек тә бер көндә 60 пәйгамбәрне үтергәннәре мәгълүм шуларның. Бер көндә 60 пәйгамбәрне үтергәннәр алар. Бәни Исраил. Нәсел э, хәзер дә и менә Муса әйтә бит инде аларга, алар бит Фиргавеннән котылгач, диңгезне чыккач, нишлиләр? Шуннан э, әйдә хәзер менә бу бер шәһәргә бара кушты дигәч, эй Муса, эсседә, шушы хатыннар белән, балалар белән чүлдән син хә барырга кушасыңмы? Бу бит Фиргавеннең э, ниеннән дә начаррак, гнетыннан дагы. Нәрсә син безгә кушасың инде тагын ди. Каршы чыга. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Өстегездә болыт бирермен. Һәрбер теләсә кайсы таштан ди. Кайсын кисәгез чишмә бәреп чыгыр ди. Аларга шундый бонус бирә. Һәм күктән менә манна небесная. Манна вә сәлвә дип әйтә бит Коръән. Манна небесная каян чыккан? Аларга күктән ризык биреп тора. Барысы да юк. Ризык, все, җәннәттән килтән. Көннәрдә ничә әйтәләр? Әй, туйдык без Муса бу. Давай син безгә базарда сатыла торган сарымсак, суган бир. Ә шулай әйтә, Коръән икән дә шулай дип әйтә. Туйдык без ди. Ул җай ерак барырга кирәк түгел икән, теге хаҗга баргач, гомрәгә барырга туры килде, Алла рәхмәт әле. Хаҗ кылырга туры килмәде. Гомрәгә бардым узган Рамазанда. Ансы дагын Аллаһ рәхмәте белән бер кешенең бүләге булды. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, үзенә дә иксез-чиксез нигъмәтләр насыйп итсен. Ха, безнең без питание инде, без питание. Әйттеләр, үзегез белән питаниега акча алырга дип инде. Ха килдек, бер гостиницага заселяться иттек. Алла рәхмәте, теге отельнең хуҗасы инде э, Шәгъбән ае без шулай специально шулай бардык. Шәгъбән ахырында и Рамазан башында ике гомрә кылырга дип инде. Шәгъбәндән дә Рамазанда дагын. Хәтта Рамазанга Мәдинәгә киттек тә, анда бер көн ураза тоттык та, кайттык та, сразу Рамазанда гомрә дә кылдык. Хаҗга тиң дип инде теге әҗере буенча инде өстән төшерми инде ул. Аннан Ха, отель хуҗасы шалт безгә питание бирә. Анда рис бит инде, рис белән тавык. О, питание дә кермәгән хәзер, ашарга да алырга кирәк түгел. Отель хуҗасы безне читтә мусафирлар дип ризыклары юк дип безгә инде ризык бирә Аллаһның рәхмәте. Беренче көн сөенә башладык, икенче көн сөенә башладык, өченче көнне уже бәк сөенми башладык. Дүртенче көнне туйдык. Коры бит бу дия башладык. Бушка икән дә ынтылды. Кешенең яхшылык эштерә ынтыла башлады. Адәм баласы шулай. Шулпа кирәк була башлады безгә уже. Кибеткә чыга башладык. Менә мәйтәм Бәни Исраил. Ерак барырга кирәк түгел. Ияләнәсең бит. О, дип кенә, тормыш башында гына шулай, аннан соң үзеңә кайтып кала. Менә хезмәт, гаилә коруның бер нәрсәсе юк. Да, нәрсә, риза булып бардым, алдым, мәхер бирдең, шаһитлар каршында бетте. Әлиҗәп һәм әл-кабул. Ә гаиләне саклау, менә бусы авыр инде шулай бит. Бусы хезмәт таләп итә. Хисләр сүнмәсен, гаилә таркалмасын, аналарга әйтәсем килә. Нәхел, Нәхел сүрәсе бар, бал корты сүрәсе. Менә умартачылар бармы арагызда? Бал корты сүрәсе. Менә оя күч килеп сарсын өчен күч. Башта нинди кортның килүе кирәк? Ана кортның килүе кирәк, шулай бит. Ана корт китә икән, оя нишли? Таркала. Аңлыйсызмы? Җыеп торучы, кайтарып торучы, ачуланмагыз, әтиләр, әни кеше. Әни кеше. Менә минем күз каршымда якыннарымның ана бетте, все, кайтмыйлар. Әти дә, әти дә авырта җитмәсә, аталары да. Гаилә, ана. Җыю, безнең өстә бит гаилә җаваплылыгы бар. Менә хезмәт, өченчесе хезмәттән башка булмый, анда автомат кнопкасы юк, бастык та автоматын үзе, хо, хәзер без яшибез дип. То һәр кеше бит чемодан белән килә. Ул чемоданда нәрсә бар? Холык бар. Хатынның тәрби алган тәрбиясе бар, планнары бар, гадәтләре бар, традицияләре бар. Ирдәген шулай килә гаиләгә. Менә мин шундый тәрбия алдым, менә минем шундый караш. Бетте китте, атна саен бәлеш пешерәләр бездә, ит бәлеше. Хатын әйтә, син нәрсә җаныкай, монда глютен айга бер ике кабак бәлеше сиңа ди. И китә разногласие хәзер. Нишләргә? Кем баш ияргә тиеш? Кем прав, кто виноват? Кем беренче булып бара, кем икенче, кем уступкага бара? Кая монда ир башым белән, кая монда хатын башым белән? Нишлибез соң? Менә нинди регулировка алабыз? Нинди статьяны алабыз? Нинди канун алабыз соң без гаиләләрне төзәтергә? Нәрсәгә карап төзәтәбез соң без аларны? Кем сүзенә ышанабыз соң без? Кем сүзенә таянып, кайсы кемнең киңәшен тотабыз? Кайсы психологныкынмы? Тәрбияченекенме, укытучыныкынмы, или Аллаһ Тәгаләнекенме? Аларга бирде, безгә бирде үзебезнең рольне, сезгә бирде үзегезнең рольне. Хамкар кеше, дөресен әйтик инде, безне болай да тик томага бер кенә бер кеше дә яратмый. Кем кемнедер нәрсә өчен дә яраталар барыбер. Гаиләдә дә шулай. Ир ир булган өчен, шуңа күрә менә Инналлаһа ләкавин амин ди Шугаибның кызы Мусаны ошаткач, нәрсә ошаттың, ошаттым дип сорагач Шугаиб, әти инналлаһа ләкавин амин ди, ул ди, кави ышаны, ул көчле ди, рухи яктан көчле һәм ул ышанычлы ди. Карап кайтмый ул хатын, ул кызларына аның. Алларыннан кайта гаурәтләренә. Чөнки анда җил исә дәген, әле ул бит ул җил исә җәмәгать әзрәк кенә тубык сөягеннән күлмәге күтәрелеп китә торган була. Ул әйтә, булыша Муса. Җил исә дә әз генә, ул бит шуның кадәр тубык сөягеннән, анда инде кыска итәк турында сүз бармый. И то шул гына әз генә тән өлешенә күргәч тә, Муса алейхиссәлам все, алга чыгып басам ди, шушы шушы кечкенә генә тәпи өлешенә карамас өчен. Кая безне инде? Бездә теге беренчесе э, э, ялгыш, икенчесе шайтаннан, шуңа күрә беренчесен алмаска кирәк дип шаяралар. Күзне инде карашны. Ә? Монда Муса, шуңа әйтә, ул көчле әти ди, рухи көчле аңа ди, һәм әмин ышанычлы бул ди. Менә ирләр шундый булса яхшы булыр иде. Гаиләдә Бәлкис ничә дә Сөләйман галәйһиссәлам ничек тикшерә? Үтә күренмәле басма була суда сарайга кергәндә нишләр микән ди. Патшалар алар суга кергәндә аяк киемнәр салмыйлар, патша бикәләр. Керәләр дәген сразу шундук слугалар белән икенчене, икенчене корны киеп китә. Бәлкис әз генә итәген күтәрә, аяк киемен салып тота. Бу тәкәббер түгел икән. Хатын-кыз тәкәббер булдымы гаиләдә бетте. Баш бирмәүчелек. Алай булмый. Безгә табигый яктан Аллаһ салган. Без аны башта аңламыйбыз. Дилбегәне аласы килә теләге туа. Аннан соң конфликт чыга. Аннан соң конфликт чыга. Алдыңмы дилбегәне, ычкындырма инде син аны. Алып бар. Ир бул. Аннан соң аласың килә, ул әйтә, син белән бәреләсең монда баганага, син белән барсаң ди. Мин үзем алып барам лучше ди. А то без бит ирләр тоже кызык. Шуруповерт хатында, газовиклар килә хатын, диван ала хатын, тәрәзә куя хатын. Син нишлисең соң син? Кайтып ашап диванда ятып китәм мин, квартирант. Ачламагыз инде бераз гына әзрәк кенә нитә әйтергә кирәк. Менә мин элек-электә аңламадым шушы әйберне, системаны. Икесе дә бер төрле эштән кайталар. Икесе бер төрле эштән кайталар. Хатын килә, хатын китә кухняга, ашарга әзерләргә, ир-ат китә. Э, ул бит тоже нителмәгән инде. Хатын-кыз бит садака. Шуңа күрә сез тәкәббер булмагыз. Ә безгә ышанычлы һәм көчле булырга кирәк. Менә бу хезмәт сорый. Гафу итәргә хезмәт кирәк, иманны сакларга хезмәт кирәк, гаиләне сакларга хезмәт кирәк, җәмәгать. Хезмәт кирәк. Менә шушы әйберләр, иншалла, алар файдалы булырлар, әгәр дә әйтсәк инде без осознанно иман белән, акыл белән бу әйбергә э, систематический подход белән килсәк, иншалла. Без тырышырга тиеш, гаиләдә мөселман гаиләләре таркала бит бүген. Мөселман гаиләләре. Ул статистикада алар да бар. Әзрәк, әлбәттә, но тоже бар. Ничә проблема? Дөнья кысыла башлады. Белгечләр күбәйде, психологлар күбәйде. Видишь, ветеринарда ниләр менә личный пространство кермә минем территориягә. Менә минем 100-гә 12-ле, 10-га 12-ле территория, то тоже кермә. Алай булмый бит инде. Шуңа күрә безнең динебез бар. Әлхәмдүлилләһ, хәдисләребез бар. Әлхәмдүлилләһ. Без шуны кулланган очракта нәрсә яхшы булачак. Яулыклар сала башладык ату бүген. Оят китте. Без кызларыбызны көнләшергә тиеш, хатыннарыбызны көнләшергә тиеш. Көнләшмәгән йөргән үлгән йөрәк ди Расул саллаллаху әйтә. Ләкин артык көнчелек Аллаһның ачуын чыгара ди. Кем белән, кайда, ничек? Баганага бәйләнеп йөрмә инде син баганага да көнләшеп. Но безразличие булырга тиеш түгел. Дәюс дип атала андый ирләр. Кызларыбыз нинди итәк белән йөри э, җәйләрен? Хатыннарыбыз кайда ничек кем белән? Шулай бездә менә шушы бераз әзрәк кенә восточныйрак э, дагестанский темперамент та комачауламас иде әзрәк кенә ни булырга тиеш. Бездә Расулебез әйткән моны, мин үземнән чыгарып әйтмим бер нәрсәне дә. Расул саллаллаху әйткән. Шуңа күрә җәмәгать гаилә Шундый итеп, иншалла, төзергә тырышырга кирәк. Һәр кеше, әлбәттә, үзенчә инде тырыша. Һәр кешенең бер гаиләнең бер уставы була инде аның үзенең. Ләкин шундый гаилә төзеп яшәргә тырыша, җитәкләшеп, иншалла, кыямәт көнендә Аллаһ рәхмәте белән шушы гаиләләребез аркасында хәләл ризык, тәрбия, әдәп-әхлак балаларыбыз белән, иншалла. Чтобы качып йөри торган булмасын кыямәт көндә, мин әйбәт ул ул булдыммы, мин әти әйбәт әни булдыммы дип сорагач, әйе дип әйтә торган булсын, иншалла. Бер-беребездән әҗерләрне сорый торган булмасын куркудан. Бик авыр. Әмма дә ләкин бергә җәннәттә дә булырга насыйп итсен. Кереп. Ә курыкмагыз, анда шул ук булмый хатыннарыгыз икенче төрле була, ирләрегез дә икенче төрле була. Тагын шул мени инде дип нитеп уйларга күрмәгез тагын. Шулай дигән име, үләм анда да шул буламыни инде дип дигән. Шуңа күрә тую белән туючылар бар инде кайвакытта нәрсә яшиләр менә теге. Нәрсәне өстен куясың, ради, ради детей дип, бала хакына таркатмыйбыз дип инде. Менә безнең өстен әйбер. Аллаһ хакы. Шуннан төзелеп китсә, иншалла, көчле бер стимул була ул. Знамение була ул, көчле бер знамение була әйбергә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, гаиләләребез нык булсын, диннәребез гыйлемле булыйк, гыйлем бик кирәк. Гыйлемсез яшәп булмый, динебез шуның белән башланды. Э, Аллаһ турында гыйлем, э, динебез турында, ләкин основа это Аллаһ. Чөнки Аллаһ Тәгаләне белмисең икән син, э, кем ул, нинди ул, Ничек ул, кайда ул, нәрсә тели, нинди возможностьлары бар аның Аллаһ Тәгаләнең? Нәрсәгә көче җитә аның Аллаһ Тәгаләнең? Шулай бит. Ә Аллаһ Тәгаләне белмәгән очракта менә шик туа. Мәң шик туа. Монда да ул лайфхакны эшләп алыйм инде, шуның белән төгәллим, җәмәгать, сүз бетте. Теге мин аны тегендә дә эшләдем, Алмашда да эшләдем, инде бер көндә эшләгән идем. Миңа что-то кызык әле ул әйбер хәзер. Менә үлгәч ике генә урын бар бит инде, шулай бит инде. Җәннәт белән җәһәннәм. Өченче урында бар Әл-Әгъраф дигән. Анысы инде игезлеге белән э, савабы белән гөнаһы тигез булган кешеләр. Менә һәр кеше шушында утырган кеше үз эченнән генә әйтсен әле или пышылдап кына мәңгелек җәннәт дип. Мәңгелек җәннәт. Менә уйлагыз шул сүз турында. Ныклап. Вечный рай, мәңгелек. Җәһәннәм мәңгелек. Бер көнне бер нидә утыргач, вәгазьдә дәрестә әйтәм, ничек мин әйтәм, мәңгелек җәннәт. Мин әйтәм, ничегрәк? Мин әйтәм, баш нәрсә дип әйтә? Авырмы ышанырга дим. Дөресен әйтегез дим. Авыр диләр. Мәңгелек. Мәңгелек. Бөтен, менә кара син, бөтен дөнья агач кибә, кеше үлә, машина чери, әйбер туза, кием тишелә. Мәңгелек. Ул бит бу дөньяның капма-каршысы. Ничек авыр булмасын инде? Авырту юк, эш юк, намаз юк, мәңгелек җәннәт или мәңгелек җәһәннәм. Ничек инде? Озак еллар диндә булып иткән кешеләр дә шикләнеп карый моңа. Мәңгелек. Ә беләсеңме ни өчен? Аның ике сәбәбе бар. Ә мин шундый бер әйбер әйтәм инде. Кояшка ничә ел? 4 миллиард ел ярым. Җир шарына ничә ел? 4 миллиард ел ярым. Галактикага ничә ел? Млечный путь. 13,6 миллиард ел ярым. Интернеттан сорыйм боларны. Окей, Google, Алиса дип Алиса апайдан сорыйм. Мин әйтәм, вакыт булганмы кояш белән галактика яралганчы? Бу әйтә, галимнәр белмиләр ди, төгәл җавап юк ди. Интернет әйтә. Нишләптер кеше уйлый, что вакыт гел булган дип. Нишләп шулай уйла, нишләп шулай дип уйлый ул? Менә әгәр дә кояшка 4 миллиард ялым йөр икән, көн белән төн кайда йөрсен кояш яралганчы? Тәүлек кайда иде, тәүлек? Секунд белән минут кайда иде? Кояш яралганчы. Шуны аңларга кирәк, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә тау белән агачны ясаган кебек, бу дөньяның отчеты өчен бу дөнья бетәчәк. Шуңа бара менә пәйгамбәребезнең хәдисләре ноктага нокта килеп бара. Пожалуйста, кем кем сомневаться итсә карасын. Ноктага нокта килеп бара. Әгәр дә Аллаһ Субхану ва Тааля тауны яраткан кебек, кояшны яраткан кебек, вакытны да яратты. Это сотворенный әйбер. Нәрсә, Аллаһ Тәгалә вакытка буйсынамыни? Ул картая, что ли? Яшь булганмы башта? Юк бит инде. Аннан соң без бит Аллаһ Тәгаләнең әйберенә кимчелек китерәбез. Ничек алай була инде? Аллаһ Субхану ва Тааля әйтте, мин вакыт вәл гаср, вәл ләйл, вәл фәҗр, вәд духа. Вакыт белән ант итә Аллаһ Тәгалә, төн белән. Ун, ун көн, ун төн белән ант итә. Аллаһ Тәгалә вакыт белән ул гына ант итә. Ни өчен? Вакытны бит ул кун фәякун бул диде. Ул әйтте, һәм нәрсә диячәк? Все, бетердем вакытны, бетте. Ә нишләптер кеше уйлый вакыт гел булган һәм була дип. Юк. Кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә әйтә, все бетте, үлемне алып килегез, үлемне бетердек. Эй, җәннәт әһелләре, мәңгелек җәннәт. Эй, җәһәннәм әһелләре, мәңгелек җәһәннәм. Все бетте. Вакыт юк иде башта. Аллаһ Тәгалә вакытны яратты бит. Ул аны бетерәм дә, бетерәм дәген ди. Вакыт. Кайда исең көн белән төн? Шуңа күрә җәмәгать, менә белегез, 70 ел гомер. Хәдис, ә Имам Әхмәд үзенең җыентыгында шуны бер хәдис белән тәмамлыйм. Уйлан, уйлансын өчен Имам Әхмәд әйтә, кыямәт көнендә китерәләр ди кешене ди. Китерәләр кешене. Аллаһ субхана китерәләр кешене, җәһәннәмгә хөкем ителгән кешене китерәләр. Аллаһ Тәгалә сорый икән моннан. Күрде бит инде бу, янып тора җәһәннәм. Аллаһ Тәгалә кодрәтле аңа. Мәңгелек утлы чокырда ясый ала Аллаһ, аңа көче җитә аның. Мәңгелек рәхәтлек бакчасында ясый ала, аңа көче җитә аның. Үлгәч үк башлана галәмәтләр. Үлгәнче, үлер алдыннан сәкаратул мәүт, элҗе-мелҗе бу дөнья белән ике арада менгәндә күргән күргәнем бар минем шундый хәлләрне. Ә сорый. Күрдеңме җәһәннәмне күрдем. Шунда керәчәксең. Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә хәзер ди. Шушы җәһәннәмгә кермәс өчен җир шары кадәр алтын белән түләп кермәү мөмкинлеген бирсә, бирер идеңме җир, җир шары кадәр алтын? Бирер идем ди. Бирер идем ди. Күреп тора бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, соң бит мин синнән исән вакытта аны сорамадым. Разве мин синнән җир кадәр алтын сорадым? Мин синнән бит бик әзне сорадым, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бик әзне сорадым. Миңа ышан, гыйбадәт кыл, бетте. Бетте. Динебез җиңел. Бер бәдәве килеп, я Расулулла, өйрәт миңа шундый гамәл, эшләгәч җәннәткә керә торган булсын. Аллаһка гыйбадәт кыл, намазыңны, уразаңны ди. Бетте. Бу бит борылып китә. Мин моңа ди бер нәрсә өстәмим дә, бер нәрсә киметмим дә шушыннан. Борылып китә башлагач, эй, карагыз, җәннәт әһеле күрәсегез килсә, менә карагыз аңа ди. Сүзендә торса, бу җәннәт әһеле булыр. Авыр разве? Юк, авыр түгел. Дөнья үзенекен эшли. Дөнья үзенекен эшли. Шуңа күрә җәмәгать динебезгә нык тотынырга кирәк, Коръәнгә нык тотынырга кирәк, Аллаһ Тәгаләгә, тәүхидкә, гыйбадәткә. Аллаһ Тәгалә бу дөньяны яратты, ул аны юк итәчәк. Бу пилотный проект, вакытлыча проект бу. Менә бу зур фильтр дип күз алдына китерегез. Җир шарын шул фильтр аркылы үтәбез без, бөтенебез. Все, монда остаток кала. Әле аннан соң әле тонкий бу, әле грубый очистки. Әле тонкий очистки була, кыямәт көндә грубый. Бу грубый очистки пока, тонкий очистки кыямәт көне була фильтр. Анда тагын да тонкийрак була инде. Анда уже все карыйлар. Шуңа күрә әле без пока күрәбез, ишетәбез, мәчетебез бар, әлхәмдүлилләһ, шундый хәзрәтләрегез бар. Без килеп торабыз, әлхәм чакырганда, шулай бит. Әле сугышлар, әлхәмдүлилләһ, без тыныч менә шушында бүген генә, бүген дә, менә монда күк йөзендә. Каядыр бара. Палестинаны карагыз. Палестинаны карагыз. Дөньяга бирелә башласа, мин бер дустымның әйберләрен ачып карыйм. Шуннан ул үзе монда кайткан, сугыш башлар алдыннан, сугышта геноцид башланыр алдыннан бер, бер ай кала. Казанга укырга кергән. 19 абыйсын җир югалтты шунда. Ә сез аны күрсәгез, ничә дип сөйләгән ул, аны шатланып сөйли. Аларда бөтенләй сез чын палестинец белән сөйләшкәнегез бармы сезнең? Чын палестинец белән. Шаккатасың аларга. Ул ул менә э, ни түгел, ул шәһитләр дип, алар дип, менә шулай дип, менә шулай дип нитеп утыра, менә теге дип, безнең үлде инде, ничә без инде дип. Юк, бу сөенеп утыра анда анда үлгәненә, әйбелә. Андагы бала, андагы башсыз балалар, анда коточкыч. Украина, бездә бит пока, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә бит алыштыра халәтне, кадерен белмәгән саен. Нәрсә, дингә дин белән бара бу дөнья, дога белән бара бу дөнья, әллә кайчан бетәр инде. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте киң. Кадерлик без моны, саклыйк без моны, динебезне, дәресләргә чыгып барсын. Молодцы, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен сезгә, сәгадәт бирсен сезгә, гаиләләребез нык булсын, хакларыбызны үтик, бер-беребезне хөрмәт итик. Кыямәт көндә кызарлык булмасын. Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйткән кебек, соңгы сабала хаҗында сорый, әҗәтем бармы берегезгә ди, миңа бар, Расулулла дигәч, кызара, миңа оят була, төшә, әҗәтен бирә дә, менеп баскач әйтә, соңгы хаҗы була. Лучше монда кызарсын, ди, йөзем, ди. Кыямәт көндә Аллаһ каршында кызарганчы, ди. Лучше бу дөньяда кызарып карыйк. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз һәм яратыгыз. Дөньяның матур яклары бик күп, әлхәмдүлилләһ. Артык новости карамагыз, артык информация тыңламагыз. Булганы бик җитә, һавасында күбрәк йөрергә кирәк, күбрәк укырга укырга кирәк һәм күбрәк Коръән тыңларга кирәк. Теләсә нәрсә белән башыгызны, күңелегезне тутырмагыз. Сезгә кагылмаган әйбер сезгә кирәк түгел. Менә үзгәртә алмыйсыз сез аны, политиканы да. Сайлап куйсалар депутат итеп, пожалуйста. Көне-төне утыр шунда. А так, үз эшеңне эшлә, малыңны кара, гаиләңне кара, балаларыңны кара. Әллә нәрсәгә кысылып йөрмә, әллә нәрсә сөйләп йөрмә. Тынычрак булыр күңелегез. Иншалла. Бик зур рәхмәт. Мин шуның белән тәмамлыйм. А то теге мәчеттәге кебек булырга может, берәү дингә килгәч, шулай килеп эләккән, мәчеткә киткән бу. Нигә? Иртәнге намазга инде. Иртәнге намазга мәчеткә киткән, шул бит теге дингә кергән вакыт шундый була бит инде. Ох, дип анда баштан түбәтәй, кулдан тәсбих төшми иде, телдән тәсбих зикер китми бит. Аннан соң бу барган инде канатлап, беренче намазына барган бу инде, иртәнге намазга эләккән инде. Бу шулай эләккән, имам тегендә Бәкара сүрәсен укыган инде. Мескен 2 сәгать басып торган, ары беткән бу, ай, яй дип әйтә ди, что-то бу мәчеттә намаз укулар бик озак икән, икенчесендә баргач сорарга кирәк әле дип әйтә ди. Нинди сүрә укыган? Бәкара сыер сүрәсе бит инде. Бәкара сүрәсе. Иң озын сүрә бит инде. Шуннан соң бу икенче көнне бара, шикләнеп кенә мәчеткә барган бу инде. Муфти моны сөйли моны. Шикләнеп кенә мәчеткә барган, хәзер тагын курка икән, тагын шулай озак булыр микән, тагын арып бетер микән дип төрле кеше була бит инде, озакка сорга ярамый тоже. Шуннан намазга басыр алдыннан теге намаз башланган инде, хәзер нинди сүрә укый башлаган белми бит әле бу. Бер икенче берәүгә әйтте, тукта, тукта әле бит, нинди нинди сүрә укый бу, нинди сүрә укый? Фил сүрәсен дип әйтә ди. Кичә сыер нинди зур булды. Бүген бүген фил дип әйтә. Бүген бөтенләй кайта сыер икән әле дип әйтә ди. Теге фил сүрәсе бит 4-5 аят кенә бит анда. Теге исеме фил, теге сыер сүрәсе бит 286 аят дигәндә. Үллән әйтә. Кичә сыер 2 сәгать булган иде, бүген әйтә. Бүген фил, бүген бөтенләй кайта сыер икән әле дип әйтә ди. Борылып кайтып киткән, бөтенләй намазга басмыйча. Ужас икән дип. Шуның шикелле булмасын дип әйтәм. Икенче ел яшә, я чакырмассыз, фил кадәр сөйли бу дип. Сау сәламәт булыгыз. Менә шунда очрашкан кебек, иман белән үтеп, иншалла, нурлы йөзләр белән хәтерлисеңме, очрашкан идек дип, җәннәттә дә бергә очрашып, дөнья тормышын сөйләшеп утырырга насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алла рәхмәт кылсын. Хәзрәт, инде әлхәмдүлилләһ, бик яхшы, бик эчтәлекле вагаз булды. Алла рәхмәте булсын, Алла Тәгалә дәвамлы кылсын. Үзегезгә саулык, сәламәтлек, иман бай, тәүфик, һидәят, истикамәт, инде балаларыгызның, гаиләгез белән шатланып сөенеп яшәргә булсын иншалла. Инде әлхәмдүлилләһ, киләчәктә дә шушылай бергәләп инде вагазлар оештырып, инде бергә динебезне өйрәнеп, гыйлем алып, чөнки бу вагаз, бу гыйлем алу да шулай бит инде өйрәнү, динебезне белү, динебезнең аятларын, хәдисләрен аңлау була. Аллаһ Тәгалә рәхмәте булсын. Киләчәктәге инде вәгазьләребез дә бер-берләрегезне чакырып, килеп, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә иманда, тәүфикъта киләчәктә шушы җирлектә, шушы авылыбызда бергә булып, бердәм булып, Аллаһ ризалыгы өчен хәерле мөгамәлә кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешкән бәндәләрдән булыр насыйп кылса, иншаллаһ. Инде хәзер ястү намазын укырбыз. Фил сүрәсен укырбыз. Фил сүрәсе озын түгел, иншалла. Иншалла. Әмма кайтып китмәссез, кемнәр намаз намаз укыган инде укый, кем укымаган, иншалла, укырбыз, яме, иншалла.